Әлбәттә, тел информация алышу чарасы гына түгел әле ул. Иң беренче бу яктан караганда, менә без телдән эстетик ләззәт тә алабыз. Ул сәнгать чарасы, сәнгать. Матур сөйләү, матур итеп үзеңнең фикереңне башкаларга җиткерә белү, ул сәләт һәм осталык. Тел безнең көндәлек тормышта, көндәлек тормышыбызда телнең кулланылышына карап, кеше үзенең социаль статусын, иҗтимагый статусын ныгыта. Иң гади генә мисалларда да без моны күрәбез. Мәсәлән, иртән торгач без бер-беребезгә нәрсә дип әйтәбез? Хәерле иртә дип әйтәбез. Һәм телне менә шушы яктан куллану һәм елмаябыз әле без, елмаябыз. Телне менә бу ягын куллану, biz аны корал рәвешендә бер-беребезгә булган мөнәсәбәтләрне яхшырту юнәлешендә куллану безнең инде әлбәттә менә шушы социаль статусны ныгытуга китерә. Дөньяда танылган сәясәтчеләр, танылган кешеләр һәр вакытта да телне белеп кулланганнар. Тел ул кешегә бирелгән иң зур байлыкларның берсе. Ләкин кызганычка каршы без аның байлык икәнен аңлап та бетермибез еш кына. Һәм шуңа күрә инде аның кулланылышы да безгә әйтик бераз гына өстенрәк итеп карыйбыз. Аңлап бетермичә карыйбыз. Бер-беребез арасында, кайнана килен арасындагы, яисә абый эне сеңел арасындагы мөнәсәбәтләрне җайга салганда да тел беренче функцияны, беренче рольне үти. Менә шушындый тел кайчан барлыкка килгән соң? Кеше тарихында, кешенең үзе кебек үк, әлбәттә, тел бит кайчандыр барлыкка килгән. Телнең тарихы зур. Менә мин студентларга аңлатканда еш кына әйтәм. Менә кагаз, шулай бит. Кагазның тарихы безнең нәрсәдән башлана? Тарихчылар Кытайдан урынны әйтәләр. Безнең алда ята торган кагаз кечкенә генә бер урлыктан башланган. Шулай бит, урлыктан. Күз алдына китереп булырлык түгел. Бу кагаз кайчандыр агач формасында, шаулап тайгаларда үсеп утырган, үскән, аны кисеп утынга әйләндергәннәр һәм утыннан тагын кагаз ясау процессына килеп җиткән. Ягъни менә шушы процесс безнең күз алдыбызда ята торган процесс түгел. Һәм шуңа күрә без моның кайчандыр урманда үсеп утырганы турында уйлап та карамыйбыз. Нәкъ шуның кебек үк телдә. Телнең тарихы бар һәм аның менә орлык булган чакларын ничек торгызырга соң? Менә шушы кагазны гына алып карасак та, без аның кайсы урманда үскәнен белмибез. Нинди агач булганын без белмибез аның. Ләкин бездә моны белү теләге дә юк, шулай бит. Кайда үсте икән дип уйлап утырмыйбыз. Бездә бу кагазны куллану теләге бар. Һәм телгә дә карата да шуны әйтеп була. Без телне кулланабыз. Ләкин галимнәр һәр вакытта да телне кулланганда аның тарихында, нәкъ менә шул орлык булган вакытларын да белергә тиешләр әлбәттә. Чөнки бүгенге телдәге процессларны аңлату, телләрнең функциясе киңәю, яисә телләрнең менә юмылып бөтенләй юкка чыгу процессы, ул тарих белән бәйле. Әгәр телнең тарихын һәм аның үсеш процентын, прогрессын без күз алдына китерсәк, без бүгенге халәтен белә алабыз, аңлый алабыз, аңа бәя бирә алабыз. Һәм әлбәттә инде киләчәктә булган аның үсешен дә күз алдына китерә алабыз. Телнең тарихын өйрәнү генә җитми. Әлбәттә, телнең үсешенә прогноз дигән әйбер бар. Ягъни киләчәктә табигый законнарга буйсынып, тел ничек үсәчәк алга таба, нәрсә эшләячәк, нинди алынмалар килеп керәчәкме, яисә кайбер сүзләр төшеп калачакмы, ни өчен төшеп калачак. Менә булар инде телнең прогнозын барлыкка китергән фән кысаларында да өйрәнелә. Бу катлаулы әлбәттә һәм һәр вакытта да дөрес прогноз биреп булмый, хәтта һава торышында инде без менә прогнозлый алмыйбыз. Телнең үсешен прогнозлау әлбәттә бик катлаулы. Ләкин моның белән шөгыльләнгән галимнәребез бар безнең. Хәтта татар галимнәре дә, алар арасында татар галимнәре дә бар. Менә шушы процессларны күз алдына китерү өчен без инде бүген монда җыелдык. Иң беренче мин
тел тарихын өйрәнүнең юнәлешләре турында әйтәсем килә. Бу гомумән кайсы да булса аерым телнең тарихын өйрәнү түгел, ә гомумән дөньядагы җир шарындагы телләрнең тарихын өйрәнү турында сүз алып барам. Әлегә мин монда 2 юнәлешне генә яздым. Чынлыкта алар берничә юнәлеш, безгә кирәкле булганнары аларның 2. Менә иң беренче чиратта без гомум халык сөйләме тарихын өйрәнәбез. Нәрсә ул гомум халык сөйләме? Бик күп төрле билгеләмәләр бар. Ягъни кешенең табигый теле, ул гомум халык сөйләмен барлыкка китерә. Ягъни рәсми ситуациядә булмаган, көндәлек аралашуда кулланыла торган тел формасы. Ул ирекле конструкцияләрдән тора, ул һәркемгә аңлаешлы булган сүзләрдән тора, ул фәнни терминнардан яисә башка төрле шундый тар даирәдә генә кулланыла торган терминнардан ул азат һәм нигездә менә бер-беребез белән аралашу өчен кулланыла. Гомум халык сөйләме тарихын өйрәнү бик катлаулы. Бигрәк тә бурынгы чорларда, иске чорларда кулланыла торган телнең тарихын өйрәнү катлаулы. Чөнки гомум халык сөйләмен язып калдырган материал юк дәрәҗәсендә. Без эш итәбез икенче юнәлеше белән, әдәби тел тарихы белән. Һәр вакытта да бер әйберне истә тотарга кирәк. Димәк, кешенең теле табигый булырга мөмкин, кешенең теле әдәби булырга мөмкин. Әдәби тел ясалма рәвештә барлыкка китерелгән тел, искусственный язык, ясалма рәвештә. Нигездә менә сәнгать әсәре буларак, сәнгать әсәрләре алар ясалма рәвештә барлыкка килә. Без рәсем ясыйбыз икән, әлбәттә, һичшиксез оста һөнәрчеләр, профессионаллар ясаган рәсем турында сүз бара инде. Бу сәнгать, бию сәнгате, җыр сәнгате. Әлбәттә, сәнгать төрләре. Шулай булгач, ул ясалма формада. Табигатьтә без моны инде әзер формада очрата алмыйбыз дигән сүз. Ә менә табигый тел нәкъ менә шул үзенең кешенең аралашуында кулланыла торган һәм информация, мәгълүмат җиткерү өчен кулланыла торган беренчел теле, икенче төрле аны шулай дип тә әйтәләр. Айырмасын аңлау өчен, мәсәлән, менә бер гади генә мисал китереп була. Шулай бит. Мин чәй эчеп утырганда иртән үземнең якыннарыма әйтәм: "Бүген көн матур. Әйдәгез йөреп керик", дип әйтәм. Әйдәгез урамга чыгып керик. Бу кайсы формасы була телнең? Әйе, гомум халык сөйләме, шулай бит, көндәлек аралашуда кулланыла торган һәм табигый телнең формасы бу, көндәлек аралашуда. Һәм мин чәй эчеп утырганда, шул ук ситуациядә мин мәсәлән әйтсәм: "Тәрәзәгә карыйк әле, күк йөзендә бит авыр-авыр кара болытлар эленеп калган. Мөгаен бераздан кыек тоташ стена, дивар формасында яңгыр явар", дип әйтсәм, якыннарым миңа инде сәерсенеп карыячаклар, шулай бит. Менә бусын мин тырыша ясалма рәвештә барлыкка китердем, бу әдәби тел формасы. Һәм шунысы кызык, әдәби тел формасы безнең бераз гына өстенлекле булып санала. Чынлыкта исә куллану өчен менә аның беренче формасы иң кирәге. Беренче формасы белән дә гомум халык сөйләме, табигый тел белән дә кешегә тәэсир итеп була. Телнең функциясе әле тагын кешегә тәэсир итү. Яхшы сөйли торган ораторлар, алар һәр вакытта да нутыкчылар дип әйтәбез без алардан. Нутык дигән сүздән алынган оратор, нутыкчы. Алар кешеләрне, меңнәрне үз артларыннан ияртергә сәләтле. Ни өчен бу барлыкка килә? Ни өчен кешеләр бер кеше артыннан баралар? Чөнки алар сөйли белә. Телне алар корал итеп кулланалар. Менә безнең татар теле һәм әдәбияты дәресләрендә зур хәрефләр белән язып куелган иде шулай. Тел ул корал дип. Көрәш, ничегәле тел һәм аралашу һәм көрәш коралы дип язып куелган иде. Юктан гына барлыкка килмәгән инде. Без кешене үгетләгәндә һичшиксез аның менә шушы корал буларак кулланабыз. Һәм тагын монда әдәби тел тарихы дигәндә, тарих дигән сүз үзе килеп керә икән, ул әлбәттә иҗтимагый вакыйгалар белән бәйле.
телне үстерә торган, телне яисә киресенчә юкка чыгара торган факторлар бар. Бу факторлар тышкы факторлар була ала, экстралингвистик факторлар дип атыйлар аларны. Социаль, иҗтимагый факторлар. Һәм икенчесе эндолингвистик, алар телнең үз эчендә бара торган вакыйгалар. Кайбер очракта телне нәкъ тышкы факторлар гына юкка чыгара ала. Мәсәлән, яулап алулар нәтиҗәсендә борынгы чорда кабиләләр бер-берсе белән һәр вакыт сугышып торганнар бит инде, сугыш ул гадәти бер процесс булган. Һәм сугышып тору вакытында бер кабилә икенче кабиләне яулап алган, физик яктан юкка чыгарган һәм әлеге халыкның теле дә юкка чыккан. Бары тик исән калган индивидлар дип әйтик инде, күпмедер өлеш менә шушы яулап алучыларның сөйләменә үзенчәлекләр, өстәмәләр кертә алганнар. Икенче очракта исә эндолингвистик факторлар аркасында тел үз-үзен эштән ашый, эштән җимерә. Мондый күренешләрдә бик тә булырга мөмкин. Мәсәлән, бүгенге көндә татар телендә кайбер авазлар дөрес әйтелми башлады һәм ул масса күләм форма алды. Әйтик, без әти дибезме, әти дибезме? Дөрес әйтелештә әти булырга тиеш. Ләкин яисә диалекталь сөйләм аркасында, яисә рус теленең йогынтысы нәтиҗәсендә без бу авазны дөрес әйтмибез. Әти, игътибар дип әйтәбез. Хәтта диде дигән сүзне дә диде дип әйтәбез. Булай сөйләргә әлбәттә ярамый. Менә үзегезнең сөйләмгә игътибар итсәгез, шунда ук тотып аласыз. Т һәм д авазлары, алар бездә нечкә әйтелмиләр. Аларның нечкәлеге, калынлыгы бары тик янәшә килгән сузыклар хисабына гына үзгәрә. Нигездә аларның әйтелеше инде нечкә түгел. Менә шуңа күрә мондый факторларда телне җимерә алалар. Кайчандыр безнең телебездә, мәсәлән, д авазы булган, д. Миндәләрнең кыдыл будавы дип сөйләшәбез бит, диалекталь. Ул хәтта менә безнең әдәби тел тарихында да бар, язма рәвештә беркетелеп калган очраклары бар. Хәзерге вакытта инде бу аваз телдән бөтенләй төшеп калган. Диалекталь форма буларак кына без аны әйтәбез, атап үтәбез, әдәби норма булып тормый. Шулай ук татар әдәби телендә сакал әйтелешле ц авазы кайчандыр булган, ләкин хәзер юк. Диалекталь авазлар бар. Бу әйтик, көнбатыш диалект сөйләшендә очрый торган африкат авазлар дип әйтәбез без аларны. Ц, ч авазлары әйе. Булар да әдәби тел нормасы булып тормыйлар инде, әдәби телгә карамыйлар. Әлбәттә, кайбер очракта бу үзгәрешләр телнең җимерелүенә китерми, ләкин тел ул система. Система буларак, әгәр телнең бер элементы төшеп кала икән, үзгәрешләр башлана. Мәсәлән, кулыбызны сындырсак, безнең тормышыбызга үзгәреш керә. Шулай бит без гадәттә эшләгән эшләрне эшли алмый башлыйбыз. Телдә дә нәкъ шулай, бер элементы төшеп кала икән, үзгәреш башлана. Тел үзгәрә башлый. Кайсы якка үзгәрә? Регрессиямы яисә прогрессиямы? Ансы инде менә тагын да өстәмә факторлардан тора. Шул рәвешле без алга таба хәзер телләр тарихына күчәбез. Татар теле үзенең башлангычын төрки телләрдән ала. Төрки телләр тарихы. Шуңа күрә беренче менә тарихны без һәр вакытта да бүлгәләп өйрәнергә яратабыз. Тоташ тарих булып түгел, күз алдына китерү, тоташ тарих итеп күз алдына китерү өчен аны аерым кисәкләргә бүлеп өйрәнү. Бу гадәттә фәндә кулланыла торган адымнарның берсе. Һәм әгәр без әгәр без телнең үсешен менә шушындай сызык ярдәмендә күз алдына китерсәк, без этапларга бүлү өчен бер нокта итеп гадәттә дип алам. Инде мен гадәттә бер ноктаны алабыз. Без хәзер 2019 елда яшибез. Һәм менә шушы үсеш чоры безнең 0 елдан башлап хәзерге көнгә кадәр үсеш чорын без якынча күз алдына китерәбез. Нәрсәләр булган, ничек булган, нинди ханлыклар, нинди иҗтимагый вакыйгалар булган күз алдына китерәбез. Ләкин телгә кагылышлы рәвештә без аны әле формалаштыра алмыйбыз. Ни өчен 0 ел дип билгеләп куйганбыз, аңлашыла инде, шулай бит. Бу милади ел исәбе белән Гайса пәйгамбәрнең туган елыннан башлыйбыз.
Hicri ел исәбе белән булса, без инде 622 елдан башлар идек. Һәм гадәттә фәндә кабул ителгән кагыйдә буенча, закончалык буенча без инде 0-нчы ел дип алабыз, этапларга бүлгәндә. Булар турында сез сөйләшкәнсездер инде, шуңа күрә мин артык кагылмыйм бу темаларга. Язып калдырылган, язу барлыкка килгән чор безнең өчен бик әһәмиятле. Чөнки язу барлыкка килгәннән соң без фактик материал белән эш итә алабыз. Аңа кадәр бары тик фаразый материал белән генә. Ә моның аермасы бик зур. Фаразый материал шулай булырга мөмкин, шулай булырга тиеш дигән сүзләрдән чыгып. Һәм фактик материал менә шулай, булай язып калдырылган дигән әйбер. Һичшиксез монда инде менә аерманы туярга кирәк. Мин язып калдырылган материаллар безнең якынча төрле датаны күрсәтәләр. Шуңа күрә мин инде гомумирәк итеп алам. 7нче гасырлар дип карасак, рун язмалары турында сүз бара. Безнең эраның, бу бит инде 10нчы ел безнең эра дип әйтәбез. Рун язмалары турында дип әйтәбез. Һәм кайбер галимнәр, менә әгәр инде экранга карасак, 5нче гасыр дип куелган. Мәсәлән, Мирфатых абый Зәкиев 5нче гасырдан ук башлый. Ләкин язма истәлекләр, рун язмаларын тикшерүче галимнәр күбрәк менә шу 7нче, 8нче гасырларны күрсәтәләр. Һәм рун язмаларында безнең беренче язу, төрки халыкларының тарихында беренче язу бу рун язмалары булган. Рун язмалары иероглиф язулар. Ләкин иероглиф язу булса да, бу ижик язуы гына түгел инде, саф ижик язуы гына түгел. Авазларны, конкрет авазларны хәрефкә беркетү дигән сүз. Язу тарихына мин инде артык тукталасым килми, бу гомуми белә торган әйберләр. Язу уйлап табу, ул фәнне шул кадәр тиз алга күчергән процессларның берсе, кешелек җәмгыяте өчен. Язу төрләре бик күп. Менә телләрнең саны турында сүз барырга мөмкин. Гадәттә хәзерге дөньяда, җир йөзендә ничә тел бар дип карала? Якынча, уртача дип әйтик инде, шулай төрле саннар бар. Якынча 2000 ярымнан алып, бу иң аскы билгелесе саны 10,000-гә кадәр. Ни өчен мондый төрлелек? Ни өчен? Чөнки кайбер телләрне бүлгәләп, диалектларны да тел итеп карыйлар. Әгәр диалектны аерым тел итеп санасак, әлбәттә инде аның саны арта, үсә. Әгәр тулы бер тел итеп санасак, уртача сан. Менә без совет елларында укыганда, мәктәптә укыганда безгә әйтәләр иде 3,000 ярым тел дип. Хәзер инде менә шулай 3,000 ярымнан алып 5,000-гә кадәр дигән санда йөри. Уртача сан. Менә шуларның бары тик аерым бер өлешендә генә язу бар. Түгел генә саны исәпләп чыгармаганнар, ләкин һәрбер телдә язуга ия түгел. Әгәр совет елларын күз алдына китерсәк, хәтерләсәк, 20нче гасырның 20-30нчы елларында язусыз халыкларга алфавит ясап бирә башлаганнар. Һәм ул латиница нигезендә, һәм инде Кирилл графикасы нигезендә башкарылган. Башта латиницаны тәкъдим иткәннәр, аннан соң 39нчы елда инде бөтенләй Кирилл графикасына күчерелгән. Һәм безнең тарихыбыз нәрсә белән кыйммәтле? Безнең тарихыбыз татар халкының, төрки халыкларының инде ул чорда. Шул чорда ук язу системасына ия булулары белән. Бу бик зур горурланырлык әйбер. Язуга ия булганнар. Аны аңлау өчен никадәр әһәмиятле икәнен аңлау өчен һәрбер кешегә бер хәреф ясап карарга мөмкин. Мәсәлән, әйтик, бу бик кызыклы эксперимент, без инде студентлар белән эшлибез аны. Мәсәлән, теләсә нинди хәрефкә, мәсәлән, о авазына хәреф ясап карыйк әле. Хәзер барыбыз дәфтәрләрдә. Ни рәвешле ясар идек без аны? Аптырап калабыз, шулай бит. Без шул кадәр ияләшкән менә шушы хәрефнең шушындый рәвешендә язылышына. Студентлар гадәттә нәрсә эшлиләр? Студентлар менә шушы түгәрәкне ясыйлар да, яисә булай итеп куялар. Менә бу билге бит ул. Һәрбер хәреф ул билге. Әгәр без барыбыз да масса күләм рәвештә барыбыз да менә шушыны, бу о хәрефен белдерә торган тамга дип карасак, бу инде о хәрефен белдерәчәк. Төрле формаларны ясарга була. Мәсәлән, оға булай итеп тә куярга була, булай итеп тә куярга була.
Теләсә нәрсә эшләргә була. Ничек кенә ясасак та, ул безнең өчен, кабатлап әйтәм, безнең өчен ул билге булачак. Ул авазын белдерә торган билге булачак. Безнең төрки бабаларыбыз, әлбәттә, менә монда инде бераз гына Кытай йогынтысы, Кытай иероглифлары турында да мин әйтеп китәсем килә. Аларга күпмедер дәрәҗәдә бәлки ияреп тә, ләкин үзләренең алфавитларын булдырган кешеләр. Һәм шуңа күрә алар бик көчле булганнар, көчле халыклар икәне күренеп тора. Umuman А хәрефенең тарихын инде сез беләсездер. Бу альфа дигән сүздән үгез дигәннән, шулай бит, хәтерлисезме? Әгәр без аны киресенчә бурып куйсак, шунда үгезнең башының рәсеме килә дә чыга. Ягъни табигатьтә булган, көнкүрешебездә булган әйберләргә нигезләнеп алфавитны уйлап тапканнар, язу уйлап тапканнар. Әйткәнемчә, ул инде тәгәрмәч уйлап табу кебек үк бик көчле әйбер булган. Алфавитсыз, язусыз телнең үсешен күз алдына да китерү мөмкин түгел. Хәттәки. Һәм менә шушындый алфавит төрки халыкларда инде алфавитка нигезләнеп язып калдырылган язмалар. Тарихны санаганда менә без бурынгы төрки телләр тарихыннан башлыйбыз. Ягъни иң беренче чиратта бурынгы төрки тел. Ул шуна белән әйтәм, 5-11 гасырларны үз иченә ала. Ләкин 5-нче гасыр дию бу инде менә телнең формалашкан һәм язуга төшерү мөмкинлегенә ия булган формасы. Телнең барлыкка килүе исә күпкә алдарак һәм аны инде бик күпкә алдарак дип карыйлар. Ничә гасыр? Сөйләшү өчен, аралашу өчен кирәкле булган формалар менә шушы әдәби тел дип карала бу, ясалма тел. Беренче формалары кайбер галимнәр әйтәләр, 1000 еллар элек безнең эрага кадәр инде булган, ләкин язуга гына төшерелмәгән. Язуга төшерү ул әдәби телне тотрукландыру дигән сүз. Нормалаштыру. Нормалаштыру турында ул кадәр хәзер без аңлаган мәгънәдә сөйләп булмый, ләкин һичшиксез аерым бер авазга, аерым бер билге нормалашу турында сүз бара. Һәм менә бу чорда, димәк, менә шушындый процесслар барган. Безнең икенче бурынгы иске төрки әдәби телләрнең үсеш чоры дип карала. Ул 11-15 гасырларны үз иченә ала. Әлбәттә, төрки халыклар тарихында бу чорлар империя төзүләр белән бәйле, империя зур дәүләт оешмалары төзелү белән бәйле. Аннан соң аерым иске төрки әдәби телләрнең үсеш чоры, әдәби тел турында сөйләшәбез. Аерым иске төрки, ягъни аерым казах, аерым кыргыз, үзбәк телләре турында сүз бара. Аерым төрки милли әдәби телләрнең үсеш чоры, Совет чорында милли әдәби телләрнең үсеш чоры һәм хәзерге чорда төрки телләрнең үсеше турында әйтәбез. Менә бу мондый классификация, мондый бүленеш тел тарихы, әдәби тел тарихы фәне белән шөгыльләнә торган Вахит Хуҗатович Хаков хезмәтләрендә язылган һәм бәлки инде менә арабызда филологлар да бар, безнең бүлекне тәмамлаучылар да бар. Алар бу галимне безнең бик яхшы беләләр. Үзенең бөтен тормышын шушы әдәби телләрне өйрәнүгә багышлаган галимебез безнең. Төрки телләр эчендә безнең татар әдәби теле аерылып чыга. Һәм аның үсешенең дә аерым этаплары бар. Мин бәхәсле әйберләргә кирип тормыйм. Татар әдәби теленең үсешен кайчан башларга дигән сүз. Монда бераз гына Алтын Урда чорыннан башларгамы, Булгар чорыннан башларгамы дигән бәхәсләр бар. Аларга мин кирип тормыйм. Шуңа күрә Вахит абыйның хезмәтендә ул менә Идел буе Төркисе һәм бурынгы татар әдәби теленең барлыкка килә һәм үсә башлау чоры дип күрсәтә. Булгар чорыннан башлый. Булгар чорын алып ату ягында түгел мин. Монда алып ату дигән нәрсәне аңлата. Татарныкымы ул, әллә гомуми төрки халыкларныкымы дигәнне аңлата. Әлбәттә инде безнең территория белән бәйле булганга күрә без аны берничек тә үзебезнең тарихтан читкә югалта төшереп калдыра алмыйбыз.
Икенчесе иске төрки татар әдәби теленең үсеш чоры. Һичшиксез шул кадәр бөтен дөньяга яңгыраган, данлыклы булган һәм бик күп бәхәсләр уята торган бу Алтын Урда чоры. Алтын Урдада тел нинди формада кулланылган дигәнне ачыклый торган. Аннан да бигрәк әле Алтын Урда чорында безнең сакланып калган язма истәклекләребез шактый күп. Алар нәкъ менә безнең территориядә язылган, яисә безнең язылганлыгы күрсәтелгән дигән сүз түгел, ләкин Алтын Урдада язылгач инде, хәтта Мәмлүк Мисырында язылса да ул, бездән бик күп чакрымнар ераклыкта язылса да, мин әйтик, үзе ханнарга багышлап язылганга күрә, аларның инде нәкъ менә шушы территориядә булган дәүләттә язылганлыклары аңлашыла. Шул дәүләттә яшәүче халыклар өчен язылганлыгы аңлашыла. Аннан соң иске татар әдәби теленең нормалашу чоры. Норма дигән әйбер ул бик кызыклы сүз. Безнең һәр вакытта да көндәлек тормышыбызда очрый торган сүз. Көндәлек тормышта без нормаларга буйсынып яшибез. Безнең киенү нормасы бар, ашау нормасы бар, үз-үзебезне тоту нормасы бар, сөйләм нормасы бар. Һәм әлбәттә инде һичшиксез әдәби теленең нормалары. Менә татар әдәби теленең нормалашу чоры Казан ханлыгында башлана һәм бу һичшиксез инде бернинди бәхәссез әйбер. Чөнки Казан ханлыгы чорында язылган әсәрләрне укыйбыз, ул миңа әйтик Тукайның беренче чорында язылган әсәрләренә караганда аларның теле аңлаешлырак, менә чисталык, сафлык ягыннан. Аннан соң татар милли әдәби теленең үсеше өчен хәзерлек чоры. Хәзерлек чоры. Милли тел кинәт кенә барлыкка килә алмый. Моның өчен халыкка бәйле булган процессларның, этноска бәйле булган процессларның ил күләмендә баруы кирәк. Һәм халык, татар халкы милләт буларак формалашу нәкъ шулай иҗтимагый вакыйгалар белән бәйле. Һәм аның үзенең предпосылки, үзенең формалашу шартлары бар. 17-16 гасырның икенче яртысыннан алып, бу Казан ханлыгын инде яулап алу чорыннан алып, 17-18 гасырларны кертеп алган чор безнең нәкъ менә шушы милли үсешкә, милли бердәмлеккә әзерлек чоры булып тора. Аннан соң 18-20 гасыр башы инде чын мәгънәсендә милли әдәби теленең нормалашу һәм үсеш чоры. Шунда бу этапта бәхәс бар, бу моны әйтеп китәсем килә минем. Милли телгә әзерлекнең чоры, дөресрәк, милли теленең нормалашу чорын 19 гасыр ахырыннан башлыйлар. Беләбез бит инде 1861 елда бу тарихтагы билгеле вакыйгалар инде крепостное правоның юкка чыгарылуы нәтиҗәсендә халык үзен ирекле тота башлый һәм шәһәргә туплана башлый. Халык бер урынга туплангач, әлбәттә инде анда телдә дә үзенчәлекләр барлыкка килә, төрле җирләрдәге тел бер урынга туплангач. Һәм нәкъ менә шушы вакытларда нормалашу процессы башлана, чын мәгънәсендә милли телнең нормалашу процессы башлана. Аңа кадәр 18 гасырда әле милләт бер кадәр таралганрак формада төрле якларда үзенең үсешен дәвам итә, төрле урыннарда һәм туплану процессы булмаганга күрә без аны нәкъ менә үсеш этабы дип кенә карыйбыз. Үсе башлану вакыты дип кенә. Совет чорында үсеш. Совет чорының башлангыч этаплары бик кызыклы һәм әле ул җитәрлек дәрәҗәдә өйрәнелмәгән. Югыйсә бездән 100 ел элек кенә булган вакыйгалар, бу революциядан соңгы тел тирәсендә барган бәхәсләр, әдәби телнең нигезе итеп кайсы сөйләшне, кайсы диалектны алырга дигән бәхәсләр. Булар барысы да тарихи вакыйгалар, ләкин аларның телгә йогынтысы шул кадәр зур булган. Игътибар итсәк, 17 елда, 18 елда, 19 елда, 26 елга кадәр беренче тюркологик Құрылтай булганчыга кадәр, менә бу арада ел сайын диярлек телгә караган, яисә укытучы конференциялары, яки құрылтайлар, конференциялар булып торган. Һәр берсендә диярлек телгә караган мәсьәләләр тикшерелгән, өйрәнелгән һәм тәкъдим ителгән. Монда инде 1923 елдагы әлифбаны үзгәртү процессында кертергә кирәк, чөнки 23 елда гарәп графикасында сузык авазлар, татар авазларын белдерү өчен сузык авазларын белдергән хәрефләр җитмәгәнгә күрә, әлифба бер кадәр үзгәртелә.
Татар телендә булмаган авазлар, мәсәлән, әйтик анда калын әйтел, дәл, зәл, яисә дәл хәрефләре, зәл хәрефләре, сад, дат хәрефләре, булары төшереп калдырыла әлифбадан һәм бер кадәр җайлаша. Ләкин бу үзгәртелгән әлифба бары тик 4 ел гына яшәп кала рәсми рәвештә. 27нче елда инде менә шушы 1нче туркологик корылтайдан соң безнең латин графикасы кабул ителә. Менә шушы рәвештә безнең өйрәнелмәгән әйберләр шактый күп. Телнең үсеше алга таба киткәне никадәр кызыклы алар. Буларны өйрәнү өчен архивларда, документлар белән әлбәттә эшләп утырырга кирәк. Бүгенге көндә исә безнең тел тарихын өйрәнә торган галимнәребез бармак белән санарлык. Чөнки тел тарихы фәне гомумән хәтта югары уку йортларыннан әкрен генә дәрес саннары кыскартылып, әкрен генә менә төшеп кала башлады, югала башлады. Ә бит телнең тарихын белмәсәң, гомумән тарихны да белмисең дигән сүз. Һәм гомумән тел тарихын күз алларга белергә һәрхәлдә кирәк инде. Без сезнең белән менә шул үзебезнең беренче һәм әле хәтта алга кадәр булган төрки телләр тарихындагы борынгы төрки тел һәм гомуми иске төрки әдәби телләрнең үсеш чорын өйрәнербез. Мин тарихка кермим, чөнки тарих инде сезгә сөйләнелә һәм ул бүлеп шулай сөйләнелә торгандыр. Менә төрки каганатлыклардан башлыйбыз. Иң беренче чорны без менә шушындай, мин бу рәсемне ни өчен алып килдем, ни өчен күрсәтәм? Телнең никадәр зур территорияда кулланылганын һәм аның бер генә сүз белән, бер генә термин белән аңлатылганын, борынгы төрки тел дип әйтелүен генә күрсәтәсем килә. Гомуми бер сүз белән. Әгәр менә бу урында хәзер шушы картаны без хәзерге тормышка салсак, монда нинди генә телләр кулланылмый хәзерге заманда. Элек исә менә бер термин белән атыйбыз. Борынгы төрки тел. Нинди булган соң ул? Ничек булган? Без язып калдырылган язма истәлекләрнең теле белән эш итәбез. Шуннан чыгып әйтәбез. Ләкин язма истәлекләрнең теле дә шактый бер-берсеннән аерыла. Аларның нигезе бер үк. Мәсәлән, татар һәм башкорт телләре шулай бит. Нигезләре бөтенләй бер диярлек. Аермалар бик аз гына. Татар теле белән чуаш теле нигезләре бер үк. Әгәр мин тел тарихын белсәм, менә әгәр кеше тел тарихын белсә, андагы аваз күчешләрен, аваз чиратлашуларын белсә, чуаш телен аңлау бик җиңел. Ләкин тел тарихын белгән кешеләргә дә бик авыр тува телен аңларга, якут телен аңлауы бик авыр. Чөнки алар ераклашкан, бездән шактый ераклашкан телләр. Менә Алтай дип әйтәбез, Алтай территориясендә яшәүче телләр, халыкларның телләре дә әлбәттә инде безнең татар теле белән нигезләре бер үк аларның, ләкин аермалар шактый. Менә шушындый зур территорияны бер форм, бер умумиләшкән, бер борынгы төрки тел ярдәм иткән, хезмәт иткән шушындый зур территориягә. Бу территорияда нигездә бурынгыдан ук рун һәм уйгыр язулары кулланган, графикасы рун һәм уйгыр язулары. Аннан соң инде әлбәттә 11нче гасырлардан безгә гарәп графикасы киреп китә һәм ул билгеле. Рун язуларының табылу урыны буенча 7 төркемен айыралар. Менә карап чыксак монда, алар бер-берсеннән шактый ераклашкан кебек, ләкин рун язуында язылганга күрә инде без аларны бер төркем итеп карыйбыз, бер группа итеп. Лена елгасы, Байкал янында, мәсәлән, Куркан дигән кабиләләрнең, аларның кемнәр булуы һаман да әлегә бәхәсле, ярым төрки, ярым монгол кабиләләре үз эченә алган. Енисей елгасы буйларында, Монголия территориясендә күрәбез инде, Көнчыгыш Түркстан территориясендә, Урта Азияда һәм Көнчыгыш Европада. Менә мин бусын инде бераз гына киңрәк тукталасым килә. Рун язулары безнең территорияда да табылган, Татарстан территориясендә дә. Һәм хәзер Лаеш районына керә, Имән Киске авылы җирлегендә анда бик борынгы тарихи катлам булган, Именковская культура дип атыйлар, бу турыда да шулай беләбез инде. Менә шул территорияда әле тагын безнең 2 сугыш кылышы табылган.
Аларның берсендә имән кискә бәге алкыеш бәгнең сөңеш кылышы дигән сүзләр язылып калдырылган. Алар бер кылычтагы сүзләр укылалар. Икенче кылыч инде күгәреп беткән, анда да шулай рун хәрефләре шамалана, ләкин андагы текстны укылмый. Менә шушындый истәлек бар. Яисә Татарстан территориясенә төрле җирләргә, төрле районнарга табылган ташлар, аерым-аерым гына кисәкләр, рун язулы ташлар табылып тора, аларның кайберләрен укыйлар да. Мәсәлән, әйтик, Леногорский районындагы анда Әбиләр авылы дигән Сарабиккол авылы бик борынгы авыл бар, менә аның территориясендә, шулай ук Лаеш, Чистай районындагы кайбер хәтта каберлекләрдә, кабер тирәсендә андый ташлар табылып торалар. Алай гына да түгел, хәтта Франция территориясендә дә менә бу рун язулы ташларның табылуы турында информация бар. Ягъни бу язу гаҗәеп бит инде. Алтай тауы итәкләреннән төньякка кадәр күпме регионны урап бара да Европага килеп җитә, безне дә урап ала, Урта Азияга кадәр төшә. Нинди зур территориядә кулланылган язу төре. Үзенең көче, масштабы ягыннан, хәтта ул менә мин бер дә курыкмыйча әйтәм, инглиз, латин графикасы кебек үк киң таралышка табылган ул чорлар белән чагыштырганда. Шуңа күрә бу да безнең инде һичшиксез горурлыгыбыз, горурланып сөйли торган әйберебез. Менә бу язуларны уку тарихы да кызыклы. Бәлки инде сез бу информация сөйләгәннәрдер дә. Ике галимнең исемен әйтә алабыз. Бу Вильгельм Томсон иң беренче әлеге каберташ эпитафик истәлекләренең язуын укырга тырыша, уларны системага салып укырга тырыша. Бер дә ул бик авыр менә аңлавы. Менә безнең мәсәлән әйтик, менә шушындый графика, рун язулары, шулай бит. Кайсысына нинди авазны беркетәбез икәнлеге. Ярыйла монда астында әнә язып куелган, әнә Q авазы яисә Т авазы, С авазын белдерә торган хәрефләр дип. Әгәр белмәсәк, кайсы хәреф дип әйтәм инде, билгене, тамганы кайсы авазга тәңгәлләштерергә? Бик авыр бурыч. Нәрсә эшләргә соң, ничек башларга? Нинди юллар белән укыганнар? Санап чыгу юлы белән, статистика белән. Менә бер билгене алганнар да ничә тапкыр кабатлана. Ул безнең бәхеткәдер инде һәрхәлдә сүзләр аерылганнар, ике нокта белән аерылып барганнар, яисә ике тамга белән аерылып барганнар. Һәм бер сүздә бер тамганың ничә тапкыр кабатлануы, сүзләр эчендә ничә тапкыр кабатлануын санап чыгарып, бу котышкыч авыр эш әлбәттә. Менә булары тартык авазлар, менә булары сузыклар булырга мөмкин дип аңлатканнар. Аңлаткан әлеге галим Томсон. Һәм шуннан соң сузыкларны белдерә торган билгеләрне үзе уйлаганча, үзе фикеренчә инде. Аларның кабатлану ешлыгы буенча шулай ук ул икегә аерган да, һәм үзе дә шаккаткан, чөнки калынлыкта һәм нечкәлектә аерыла торган сузыклар килеп чыккан аның фикеренчә. Калынлыкта һәм нечкәлектә аерыла торган сузыклар булар инде төрки телләргә хас. Әлеге территорияләрдә яшәгән төрки халыкларга хас. Бу турыда игълан иткәч, ул доклад белән чыгыш ясагач, аны көлкегә алганнар, көлкегә калдырганнар. Ничек инде? Төрки халыкларныңмы? Шундый тарихы булганмы? Ничек инде? Алар бит варварлар, алар бит кыргый, алар бит күчмә халыклар. Күчмә халыклар үзләреннән мондый тарих калдыра алалармыны дип шикләнү белдергәннәр. Чөнки әлеге иероглифларны Скандинавиядә яшәүче халыкларның тарихы белән иң беренче бәйләгәннәр, һәм анда да нәкъ шушындый руннар бар. Хәтерләсәгез, теге викинглар, бераз гына экстрасенсорика китәм инде, багу, юрау белән шөгыльләнә торган руннар бар. Таратып ташлыйлар да шул руннарны һәм багу белән шөгыльләнәләр. Беләсез, ишеткәнегез бардыр инде. Менә шулар белән дә бәйләп караганнар, аларны аңлатучы билгеләр белән дә. Ләкин укый алмаганнар. Төрки халыкларының алфавиты белән, төрки халыкларының телләре белән инде бәйләп, соңыннан Ратлов җиңел генә укыган. Әлбәттә, монда Ратлов Василий Васильевич зур галимебез безнең, ул шулай ук безнең илгә читтән җибәрелгән, Алтай телләрен өйрәнүдән үзенең эшчәнлеген башлаган, Казанда яшәгән зур кеше инде һәрхәлдә. Ләкин аның бераз тискәре якларын да әйтәләр, анда дин белән бәйлеләр һәм башкалар, алар турында мин әйтмим. Укыган һәм
Һәм менә бу инде әйтик 20-нче гасыр, 19-нчы гасыр ахырында, 20-нче гасыр башында барган вакыйгаларны әйтәм. Шуннан революциялар киткән, революциялары, аннан соң инде 1-нче бөтен дөнья сугышы, 2-нче бөтен дөнья сугышы, революция, кан коешлар, гражданнар сугышы башлаган. Фән беркадәр үзенең үсешен туктатып торган. 2-нче бөтен дөнья сугышыннан соң яңадан бу проблемага әйләнеп кайтканнар һәм Сергей Ефимович Малов, ул инде Ефим Маловның улы. Ефим Малов безнең күбрәк менә шул христиан динен таратучы буларак безгә күбрәк таныш, ләкин ул шулай безнең тарихи тел материалын бирүчеләрнең берсе дә. Менә аның улы нәкъ шушы язулар белән шөгыльләнә һәм памятники древней тюркской письменности дигән хезмәтен 1951 елда язып калдыра. Ташларга игътибар итегез, менә шушындый стелла формасында язылган, әнә күрәбез ташларда, анда билгеләр бар. Әлбәттә, укыйбыз горизонталь буенча түгел, вертикаль буенча. Менә монда да менә иң күренекле ташларның берсе Күлтәгин хөрмәтенә куелган таш. Игътибар итсәгез, аның өске өлешендә билгеләр бар. Интернеттан таба аласыз, бу иң яхшы рәсем дип әйтеп булмый инде. Хәзер ул реконструкцияләнгән рәвештә Төркиядә дә, Казакъстанда да әлеге ташлар реконструкцияләнгән монумент рәвешендә торалар. Бездә әле андай әйберне минем күргәнем, ишеткәнем юк һәрхәлдә. Ләкин куярлык әйбер. Борынгы төркиләрнең тарихы белән мин инде монда әйтеп китә алмыйча булдыра алмыйм, чөнки мин аны үзем бик яратып укыйм, бәхәсләре бар икән дә беләм. Лев Николаевич Гумилевның исемен әйтәсем килә. Аңа һәйкәл куелды, һәйкәл түгел инде, бюст куелды. Кольцо янында күрәсез, күргәнегез бардыр, шулай бит. Я всю жизнь защищал татар, я русский человек, всю жизнь защищал татар от клеветы дигән сүзләр язылган анда. Әгәр кольцо янында булсагыз, барып карый аласыз шул бюстка. Ул борынгы төркиләрнең шул Азов диңгезе буенда, Каспий диңгезе буенда язуларын тасвирлап калдырган, пассионарлык теориясын тәкъдим иткән. Кеше менә пассионарлык һәм конформизм, пассионарлык күтәрелеп чыгу дигән әйбер бит инде, күтәрелеп чыгу белән бәйле, дөнья аренасына чыгу белән бәйле, ул төрки халыкларга шул гасырларда хас булган әйбер дип күрсәтә. Хәзер исә без әкрен генә конформизм, ягъни тик килешеп яшәү белән өлкәсенә китеп барабыз. Менә шушындай әйберләр. Ярый, тагын бер кызыклы момент. Монда рун хәрефләре кая киткән? Әлбәттә, ислам динен кабул иткәннән соң рун хәрефләре белән язу юкка чыга. Гарәп хәрефләре кулланылышка керә. Ләкин алар бөтенләй юкка чыкмаганнар. Алар нәсел тамгалары буларак 20-нче гасырга кадәр кулланылганнар. Бу турыда башкортларда инде диссертация язылган һәм нәсел тамгаларын нәселләр беләбез инде менә башкортларда, казакларда алар бик көчле әйберләр. Татарларда да шулай булган. Татарларда беразына җуела бара торган әйбер. Һәм алар һәрбер нәселнең үзенең тамгасы булган. Язу, уку язуга бит һәрбер кеше дә укый яза белмәгән. Революция кадәр инде масс күләмдәге язарга, мәҗбүри укырга мәҗбүр иткәнчегә кадәр. Нәсел тамгасы булган. Менә шул нәсел тамгасылары төрле инструментларга, коралларга сугыла торган булган. 20-нче гасырда да ул хәтта кайбер очракларда урманчылар урманда үскән агачларны билгеләр өчен шундый тамгалар сугып йөриләр иде. Менә шулар белән чагыштырганда аларның рун язмалары һәм нәсел тамгаларының уртаклыгы күзгә чалынган. Димәк, хәзерге көнгә кадәр диярлек 20-нче гасырга кадәр инде һәрхәлдә нәсел тамгалары рәвешендә рун язуы, рун билгеләре яшәүләрен дәвам иткәннәр икән. Аннан соң 90-нчы елларда инде рун язуына кайтырга кирәк дигән хәрәкәтләр булып алды. Буларны да күпләрегез хәтерлидер. Чаллыда андый хәрәкәт бик көчле иде. Алар монда Казанга килеп тә үзләренең
фикерләрен ашыктан-ашык белдерә алалар, белдерә иделәр. Рун язуына кире кайту әлбәттә инде фантастик идея, ләкин бурынгы тарихыбызга кайтыйк әле, әнә шул пассионарлык чорына кайтыйк әле дигән фикерләрнең чагылышы дип аңлыйм инде мин аны һәр хәлдә. Менә шушындый әйберләр һәм алга таба рун язуы ул ташка гына чукылып калмаган. Рун язуы белән язылган хәтта китаплар, кагаз китаплар да бар. Кагазның никадәр дәрәҗәдә кыйммәтле һәм яшерен әйбер икәнен инде аңлыйбыз. Шулай кагаз эшләүнең аңа кадәр ташка, күнгә язганнар. Менә шушындый ырык битек дип тә атала. Бу юрау китабы нинди рәвештә язылган. Менә шундый әйбер булса, бу яхшы була. Әгәр булай булса, бу начар була дигән формада аның текстлары бара. 11-нче гасырда иң бурынгы телләрне нәкъ менә язуга төшереп калдырган искиткеч зур хезмәт бар. Дивану лөгат түрк. Лөгат тел дигән сүз түрк. Монда түрк турецкий дигән мәгънәдә түгел, ә гомумән тюркский дигән мәгънәдә аңларга кирәк. Төрки телләренең диваны, диван җыентык дигән сүз. Төрки телләренең җыентыгы. Бу искиткеч, безнең тарихыбызда искиткеч зур әсәр һәм аның авторы Мәхмүд Кашгарый, Кашгар шәһәреннән булган, ул вакытларда Хорезм дәүләте белән бәйләп карыйбыз инде. Кашгар шәһәреннән икәнлеген күрсәткән һәм ул үзе шушындый зур күләмле, монда инде мин алып килмәдем. Теге текстын алып килмәдем. Ул безнең интернетта хәтта аны йөкләп алып була, скачать итеп алып була. Куелган интернетка әлеге китап. Һәм нәрсә? Мәхмүд Кашгарыйны без беренче тюрколог дип атыйбыз. Беренче тюрколог. Ни өчен беренче тюрколог? Чөнки ул төрки телләренә классификация ясап караган. Менә хәзерге чорда без кулланучылар җәмгыятендә яшибез. Ягъни безгә информация әзер килеш тәкъдим ителә. Безнең 25 яисә 28 төрки тел бар. Шуларның менә булары Кыпчак төркеменә карый, булары Угыз төркеменә карый, булары Уйгыр Карлык төркеменә карый дигән информацияны без әзер килеш алабыз. Мәхмүд Кашгарый менә шушы классификацияны беренче булып үзе ясап карарга теләгән кеше. Сәүдәгәр дип тә әйтәләр аны. Сәүдәгәр булган, информантлары булган, яисә киресенчә, ул үзе сәүдәгәр буларак төрле җирләргә сәүдә белән, сәүдә максатыннан чыгып китеп, үзе информатларын табып җыеп алган дип тә әйтәләр. Һәр хәлдә, менә 41 сөйләш атамасы күрсәтелә. Мин моны махсус үзем җыеп чыктым әлеге китаптан. Монда барысы да төрки телләр дип әйтмим. Ләкин төрки телләр арасыннан менә күрәбез инде Болгар дигән атама бар. Шулар арасында сакланып калган. Кыпчак дигән безгә турыдан-туры карый торган әйберләр. Кыпчак һәм Татар дигән атама бар. Татар дигәнгә артык мәгълүмат таба алмыйбыз әлбәттә. Монда күбрәк Угыз төркеменә караган телләр турында сүз бара. Бу бит кайчандыр айрым телләр булган, һәрберсе. Айрым телләр. Кая киткән алар? Ничек югалганнар алар? Аларның язулары булганмы, юкмы? Менә шушындый сораулар туа. Бүгенге көндә инде менә әйтәм бит, монда без белә торганнарыннан шушы Болгар, Карлык, Кыргыз дигәне булырга тиеш әле монда. Кыпчак, Төрки дигән, Уйгыр дигән атамаларны беләбез. Сугыт дигән калганнары инде, мәсәлән, әйтик, Ясмил, Сын, югары түбән сыннар, Җикилне дә әле, Җумулны да фаразый рәвештә әйтеп чыгара алабыз. Кая киткән соң алар? Никадәр тел югалган, шулай бит. Монда безнең гасырның менә халыклар күчеше вакытында, беренче халыклар күчеше вакытында, икенче халыклар күчеше вакытында телләрнең бик күп рәвештә югалулары турында язылган мәкаләләр бар. Ягъни алар яисә физик яктан юкка чыкканнар, бөтенләй яисә ассимиляцияләнеп үзләренең телләрен югалтканнар дигән сүз. Һәм Мәхмүд Кашгарыйның әле әйтмәдем, Диван лөгат түрк дигәндә каядыр мин аны яздым бугай инде. Болгар телен күрсәткәндә язганмындыр, шунда кайтырбыз.
Tag'in burungi yozma esdaliklardan, menә Mahmud Кашгари нәрсә дип әйтә? Мин аңа, ягъни сүзлеккә, төрки халыклар сөйләшкәндә, мөрәҗәгать иткәндә әйтә торган, берсеннән-берсенә җиткерә торган шигырьләр, кайгыда да, шатлыкта да зирәк сүзләр буларак яңгыраган мәкаләләр чәчтем дип әйтә. Язу рәвеше инде әлбәттә хәзерге практик тел түгел, көнчыгыш традицияләренә нигезләнгән беркадәр көнчыгышлашкан, угызлашкан шундый тел формасы. Мәкаләләр чәчтем дип әйтә ул, мәкаләләрне яздым дип әйтмим. Тел формасы. Өркәм кәлеп оградым, арсланлаю көкрәдим, алыплар башын тоградым, әмди мәни ким тутар. Бер караганда бер нәрсә дә аңлашылмый кебек, шулай бит? Ләкин әгәр хәзерге телгә күчерә башласа, үркедем диләр. Үркеп киттем. Куркып киттем. Куркуым, ләкин монда курку мәгънәсендә генә түгел, ачу дигән мәгънәсе бар аның. Ачуым килеп оградым. Ограу, кышкырдым дигән мәгънәдә. Һәм ул хәзерге кайбер телләрдә, төрки телләрдә дә саклана, оградым дигән сүз. Арсланлаю көкрәдим. Арсланнар кебек, бу хәл фигыль формасы, ю формасы, күкрәдем, үкердем дигән сүз. Алыплар башын тоградым. Алып дигән затны, көчле затларның башын турадым, тоградым, турадым, кистем мәгънәсендә. Әмди, инде мине кем тотар? Бу үзенә күрә шундый теге кашкыннар җырын хәтерләтә. Кашкыннар зимагурларны беләбез бит инде, шулай бит. Хәзерге теге шансонга охшаган беркадәр шундый стиль. Менә 11-нче гасырда бездә хәтта шундый стиль булган. Искиткеч гаҗәп. Тагын бурынгы төрки телгә карый торган һәм үзенең зирәклеге белән яшәргә өйрәтә торган мәкаләләре, әйтемнәре, фразеологиясе белән таң калдырган Юсуф Хас Хаҗи Баласагынлының Кодатху белек дигән әсәре бар. Бу әсәр турында күптән түгел генә аның турында зур сөйләшүләр булды җәмгыятьтә, татар җәмгыятендә. Аны татар теленә ниһаять тәрҗемә итеп Мирас журналы басып чыгарды. Ул инде рус теленә күптәннән һәм башка төрки телләргә дә күптәннән тәрҗемә ителгән. Тәрҗемә дигән сүзне мин дөрес кулланмыйм. Тәрҗемә ителми инде ул, чөнки бурынгы төрки телдән хәзерге телгә ул күчерелеп чыгарылды һәм аны укыган кеше укымаган булсагыз укыгыз, укыган кеше инде гаҗәпкә кала. Андагы киңәшләр менә хәзерге тормышта безнең өчен дә кулланырга әйбәт. Әхмәт Югнәкинең Хибәтул Хакаик дигән әсәре, шулай ук хакыйкатьләр тарихы, яисә Әхмәт Ясәвинең Диванул Хикмәт, уйгыр язуында язылган Манихилыларның Тәүбә дугасы, яисә Хуас Туаниф дигән исем белән бәйле һәм иң зур әсәрләрнең берсе Алтын балкыш, Алтын ярук дип аның исеме билгеле. Алтын ярук, алтын өңлүк ярык, ялтырыклы копта көртөлмәс ном ил 2 атлык ном дигән әсәр дигән исем астында йөри ул. Бүтән нәрсәдән дә биегрәк, алтын нурлар белән балкый торган падишах китап дигәнне аңлата. Менә шушындый әсәрләр сакланып калганнар, табылганнар. Ләкин нәрсә дигән сүз бу? Шундый зур территорияда әлбәттә бу хәтлек кенә моның кадәр генә әсәрләр язылмаган. Алар күп булганнар. Алар падишаһларга да багышлап язылганнардыр. Ләкин безнең климат шартлары, монда бер кайда китеп булмый аңардан. Климат шартлары менә урамга асфальт җәеп куялар, шулай бит. Ул безнең ничә елда инде таркалай гадәттә. 1 ел торса әйбәт инде. Әйбәт. Югала. Кәгазь ничек саклансын? Кыш көннәрендә яз килә безнең, җәй көннәрендә кыш килә, ягъни температура еш алышынып тора, дымлы һава. Шуңа күрә инде әлбәттә алар сакланмаган. Рукописи не горят, кулъязмалар янмый дигән гыйбарәне беләбез, шулай бит. Ни өчен янмыйлар алар? Аларның кәгазьләре, чөнки менә булай китапны күрсәтсәм инде, алар бер-берсенә ябышып беткән булалар. Һәм әгәр кулъязма табыла икән, кайдадыр экспедициядә йөргәндә инде менә алдарга ялганларга йөреп бирмәсләр. Әгәр аны кинәт кенә ачасың икән, аны йыртып җибәрү бик куркыныч. Чөнки анда битләр ябыштырылган. Бу кулъязмалар белән эшләүнең шулай үзенең технологиясе бар. Аны аерым кешеләр генә, аерым әгәр бик кадерле булса инде һәрхәлдә күренә икән кулъязманың борынгылыгы. Бик
бик сак эш итәргә кирәк. Шул ук әйбер каен тузлары белән дә. Миркасым ага Госмановның бит Кавры каләм үзеннән дигән китабы бар, һәм ул анда менә яза. Табыла каен тузлары, ләкин саксызлык белән алганга күрә каен тузы бит ул, каен агач. Һәм мизгел эчендә көлгә әйләнә дә бетә. Һәм анда нинди кыйммәтле генә материал язылган булса да, кеше белмичә кала. Менә экспедицияләр вакытында шундый әйберләр дә һәрхәлдә булган. Алга таба бурынгы төрки тел нинди булган соң ул дигән сорауга җавап биреп карый. Бурынгы төрки теленең әлбәттә сузыклары һәм тартыклары булган. Иң беренче һәрбер телне без фонетик яктан тикшерә башлыйбыз. 8 узын һәм 8 кыска сузык булган дип карала. Хәзерге татар телендә сузыклар 9ау, төрки сузыклар турында сүз бара һәм тагын 3 алынма сузыкны күрсәтәбез. Барысы 12 сузык бар безнең. Димәк, бурынгы төрки телдә исә сузыклар саны 8 булган һәм алар бер-берсенә каршы куелганнар. Узынлыкта һәм кыскалыкта каршы куелганнар. Каршы куелуны ничек аңлыйбыз? Мәгънә аерылган. Әгәр, мәсәлән, каң дип узын итеп әйтелгән икән, сүз бер мәгънәне белдергән. Ул хәзер дә шулай, менә кайбер алтай телләрендә шулай. Әгәр ул кыска гына әйтелгән икән, каң формасында, ул икенче мәгънәне белдергән. Узын әйтелештә каң формасы ул гомумән кровь, кан дигән сүзне белдергән. Кыска әйтелештә инде ул киресенчә. Әти кан дигәнне белдергән, кыска әйтелештә әти дигәнне белдерүгә күчкән. Бу әлеге кан дигән сүзгә мөнәсәбәтле рәвештә. Менә шушы әйтелешләре ягыннан алар хәзерге татар телендәге кебек әйтелмәгәннәр. Менә әйтәм бит, хәзерге татар телендә дә үзгәреш безнең күзгә күренеп бара. 1000 ел элек булган төрки телдә әлбәттә сузыклар башка төрле әйтелгәннәр. Һәм аларның әйтелеше хәзерге көнбатыш диалектына якын булган, яисә рус теленә дип әйтәләр. Мәскәү язган китапларда рус теленә якын формада әйтелгән дип күрсәтелә. Без инде көнбатыш диалектта сузыкларның ачык, улаштырмыйча әйтелүенә якын рәвештә дип әйтәбез. Шуңа күрә көнбатыш диалект ул иң борынгы диалектларның берсе. Ничек әйтелгән? А дип түгел, А формасында. Ягъни улаштырмыйча әйтәбез. О дип түгел, О формасында. Рус телендәгечә кебек була инде ялгышмас өчен. Улашкан дөресрәге тар сузыкларны әйткәндә бераз гына йод катнашкан. У дип кенә түгел, У формасында. Ишетә аласызмы икән аерманы? У һәм У формасында. Бу көньяк төрки халыкларда хәзерге көнгә кадәр менә шул әйтелеш дәвамда итә. Нәрсә белән үзенчәлекле? Идел буенда, менә бу бурынгы төрки телдәге сузыклар Идел буенда үзгәргәннәр. Һәм ул үзгәрешне мин таблица күрсәттем әле, күрсәттем. Ни рәвешле үзгәргәннәр? Бурынгы А авазы Идел буенда улашкан. Моны ни өчен улашкан икәнен инде берничә галим берничә төрле күрсәтә. Идел буе болгарлары телендә улаштыру булган дип күрсәтә Латыф ага Җәләй. Тел тарихын беренчеләрдән булып өйрәнүче, тарихи грамматиканы өйрәнүче галим Латыф Җәләй улашкан дип әйтә. Һәм әгә күчкән. Арча якларында, Казан артында без ашкыш дибез һәм әшкеш дибез. Ашы, әше. Менә күрәбез, әше варианты ул соңрак барлыкка килгән вариант. Ягъни нечкәрүдән барлыкка килгән. Авазы игә күчкән, и булып үзгәргән. Кәл бурынгы төрки телдә, кил дигән сүз. Татар телендә кил, мәсәлән. О авазы бурынгы төрки телдәге уга әйләнгән. Мәсәлән, әйтик, кул дигән сүз. Кул рука дигән мәгънәдә. Авазы үгә күчкән. Буларны инде парные переходы дип әйтәләр, парлы күчешләр. Мәсәлән, көл формасы бурынгы төрки телдә күл формасына күчкән. Ога киресенчә үгә күчкән һәм и авазы игә күчкән. Мәсәлән, тил дип әйтәбез. Тил, татар тили
булырга тиеш иде. Теле дип әйтәбез. И-гә күчкән. Һәм тагын бер сузык ый сузыгы. Борынгы төрки телдә ул дифтонг буларак әйтелгән. Хәзер кыска әйтәбез. Борынгы төрки телдә ый формасы. Хәзерге татар телендә без әйтәбез кыз дип, шулай бит, девушка дигән мәгънәдә. Әйтик, көньякка табарак, аскарак төшсә карты буенча, бу гыз формасы яисә кыз формасында әйтелә. Яисә тагын, менә татар телендә дә сакланып калган. Шундай эшләр кыл, шундай эшләр кылды дип әйтәбез. Икенче формасы шундай эшләр кылды, кылды. Менә кайбер сүзләрдә генә без аларның эзләрен таба алабыз. Тартыклар турында мен башка тартыклар турында монда 18 тартык аваз кулланылган. Беренче этапта хәзер аларның саны 26. Менә карыйбыз ниндиләр икәне. Калын һәм нечкә тартыклар язуда аерым күрсәтелгәннәр. Аларны билгеләүче аерым хәрефләр булган. Борынгы төрки телдәге тартыклар үзләренең сыйфатларын татар телендә кайберләре саклаганнар. Мәсәлән, к тартыгы, тел алды тартыгы, яисә т тартыгы, тел алды тартыгы. Кайберләре исә үзгәреп беткән. Мәсәлән, интервокаль позицияда ике сузык арасында дигән сүз инде бу. Ике сузык арасында тартык аваз саңгырау кулланылган борынгыда. Хәзер ул яңгыраулаша. Күпчелек төрки телләрдә яңгыраулаша. Югары, мәсәлән, монда бар микән бу сүз? Югары, югары дип әйтәбез, югары. Яисә һәм әлбәттә инде чиратлашулар барлыкка килгән. Аркы, аргы, сакын, сагын, югары, югары, 8, әкин, иген, ишет, ишет һәм башкалар. Менә монда инде барысында укып та тормыйм. Сүз ахырыннан кайбер очракта авазлар төшеп калганнар. Идел буенда алар хәтта масса күләм дип әйтәбез инде, күпләп төшеп калганнар. Татар телендә дә, шул ук вакытта болгарлар белән бәйләгәч инде чуаш телендә дә. Мәсәлән, чуаш телендә ура дигән сүз бар. Ура формасындагы авазы төшеп калган. Аяк дигән сүз ул. Аяк. Татар телендә аяк, к авазы әйтелә. Чуаш телендә шул ук нигездән чыккан, шул ук бер үк инде аның нигезе. Ләкин анда ура формасында, ура әзрәк кенә алар иренләштереп әйтәләр. Татар телендә элегрәк язылган истәлекләрдә Тукайда, хәтта 20нче гасыр башында да сарык һәм менә шушындый киши, түрек һәм башка сүзләр күзәтелә. Ярый, менә бер текст бу борынгы төрки телдән. Каңым каган учтукта иним көлтәгин яти яшта калты. 10 яшта умайтак өгüm катын кутына иним көлтәгин ат балты. Укганда теге бераз гына инде, әлбәттә мин ул чордагы телне инде шул чордагы тел белән әйтә алмыйм, алай әйтә алмыйм. Ләкин хәзерге тел белән чагыштырганда кайсы авазлар таныш сезгә? Нинди сүзләр дөресрәк? Кайсы сүзләр дөрес? Яшда, яшьтә, калды. Татар теленә күчерсә, каңым, каң, әти дигән сүз. Атам, әтием. Кушымчасы хәзер дә саклана. Шулай бит, борынгы төрки телдә дә булган, хәзер дә саклана. Ул безнең тартым кушымчасы. Беренче зат берлек сандагы тартым дип әйтәләр. Каган, шулай бу сүзнең ике төрле ханга кадәр үзгәреше булган дип әйтәләр. Х авазның интервокаль позициядә төшеп калуы нигезендә хан дигән сүз барлыкка килгән. Яисә каган дигән сүз үзе сакланып калган, ул алынма сүз буларак та карала әле Кытайдан. Учдукта, ышканда кушымча үзгәргән. Дук-дук, дык-дык кушымчасы. Татар телендә эзләре бар. Ташландык җир дип әйтәбез. Бер мәсәлән, уентык дип әйтәбез. Уентык җир, бер уентык та җиләкләр тапты, мәсәлән, җиләк җыйдым. Ягъни аның эзләре сакланган, яисә юынтык су. Ләкин тулайым норма булып китә алмаган бу кушымча. Учдукта аваз чиратлашуларын куйса, у авазы о белән чиратлаша. Дук, кан, кен, ган, ген билгесез үткән заман хикая фигылгә туры килә. Булар инде фәнни терминнар китә, хәзер сезгә бик күңелле түгел. Ышканда, әтием каган ышканда дип язган. Әтисе моның шатырган булганмыни дигән сорау туа, шулай бит. Менә бу борынгы төрки халыкларының юрамышы белән.
Хәзерге көнгә кадәр үлү дигән сүзне кулланырга ярамаган табу сүз булган. Хәзердә әйтмибез без аны. Мәрхүм булды дип әйтәбез, вафат булды дип әйтәбез. Үлде дигән сүз бик каты гадиләштерә һәм беркадәр тискәре негатив төсмер өсти. Татар халкында аның нинди генә вариантлары юк. Күзен йомды, таңда üzüldü дип әйтәбез. Яисә дөньядан китте дип әйтәбез. Каенлыкка кайтып китте дип әйтәләр кайбер якларда. Төрле вариантлары булган. Ягъни нәкъ менә үлде дигән сүзне кулланырга ярамаган. Ләкин үлгән дигән, үлде, үлдермәктә дигән сүзләр Ахун Енисей язма истәлекләрендә бар. Кайсы очракта дошманга караганда, карата әйткәндә кулланыла. Менә бу шулай бик гаҗәп. Иним, энем, көлтегин, күлтегин, яти, жиде шулай, еди дигән сүз төрек телендә дә һәм көнчыгыш халыкларда да бар. Яшда нишкәргә, яшьтә калды, калды. Хәл фигыль формасы. Бер үзенчәлек бар монда. Бу саф лингвистика әйбер инде. Соңгырау тартыктан соң, соңгырау аваздан соң, яңгырау авазга башланган кушымча ялганган. Яисә киресенчә, соңгырауга бетә икән тамыр, яңгырауга башланган кушымча ялганган. Ни өчен шулай килеп чыккан бу? Яисә инде аны әйтәләр, традицион язу традициясе белән шулай язылган кушымчаларны бозарга ярамаган дигән мәгънәдә. Яисә әйтелеш нормасы шундый булган дигән мәгънәсе бар. Икенчесе, 10 яшьтә умай тәк өгем катын кутына инем күлтәгин ат булды. 10 яшьтә, аңлашыла инде, 10 яшьтә умай. Умай мифологик зат, өстә Тәңре, аста җир алиһәсе, Аллаһ алиһә, җир алиһәсе тәк тик, чәчәк тик, гүзәл дип әйтәләр. Чәчәк кебек гүзәл, кебек дигән бәйлекне аңлата. Алиһә кебек, өг, әни дигән сүз. Үксез бала, нинди бала? Үги бала, әнисез бала, әни дигән сүздән алынган. Бурынгы сүз инде. Катун, монда хатын жына дигән мәгънәдә түгел, катун княгиня, затлы нәселдән чыккан хатын кыз дигәнне аңлата. Кутына, кут дигән сүз, куты, жан дигән мәгънәсе бар. Һәм жан дигән мәгънәсеннән трансформация рәвешендә соңыннан инде аның бәхет дигән мәгънәсе барлыкка килгән. Кутым бутыма җитте, кутым очты, котлы булсын дип әйтәбез, җанлы булсын. Кут жан мәгънәсендә. Менә шул сүз. Монда бәхет, яисә, бәхет дигән мәгънә. Бәхетенә энем күлтәгин ат болты. Ират булды. Ул бит инде туганда ук ират җинесеннән. Ни өчен ират булды дип язылды икән дигән сорау туа, шулай бит. Ягъни ул аерым бер ярышлар үткәргәннәр дә, төрки халыкларда да, индеецларда да, җир йөзендә яшәүче халыкларның күпчелегенең тарихында билгеле әйбер. Менә шул ярышлар нәтиҗәсендә, әгәр ярышларны үтә алса инде, ул бала сугышчы булырга әзер. 10 яшьтә сугышчы булырга әзер димәк. Инициация. Нәкъ шулай инициация дигән процессның чагылышы сакланып калган телдә. Без аны каян белер идек? Әгәр телдә сакланмаган булса. Менә бурынгы төркиләрдә дә тел материалы менә шундый мәгълүмат бирә, хәтта тарихи мәгълүмат бирә. Ират булды, сугышчы булды. Ират дигән сүздә дә шулай ук, ул дигән сүз монда инде күчеш барлыкка килгән күренеп тора. Ул сугышчы дигән мәгънәдә кулланыла. Ягъни җинес мәгънәсендә генә түгел, нәкъ менә сугышчы булды дигән мәгънәдә кулланыла. Ярый, буларын әйттек. Миндә информация күп, сөйләп бетерергә минем вакыт кына җитми. Булгарга һаман әле күчә алмыйбыз. Бусын, мин үскә менәм. Алга таба димәк, бусын карадык. Кулгалигә килеп җитәбез хәзер. Ниһаят, озын-озак сөйләгәннән соң, менә шушындый тел булган, һәм ул бик зур территориядә кулланылган, һәм ул 11-нче гасырдан соң локаль, аерым урынчалыкларга бүленә башлаган. Дөресен генә әйткәндә, бу локаль үзенчәлекләр алар элек-электән булганнар инде, һичшиксез булганнар. Ләкин язма, әдәбият барлыкка килү, менә аерым бер урын белән бәйләп каралганга күрә, без нәкъ менә шушы
шушы урында шушындай тел бар булган дип кенә күрсәтәбез. Нигезе аның кайчан башланган, кайчан булган, ансы турында мин инде фантазия әйтәсем килми, уйлап чыгарасым килми, ансы һәрхәлдә фаразый рәвештә генә төрле версиялар әйтергә була. Бик бурынгы шушындай язма Кулгалинең үзе турында да шулай сөйләшкәнсездер инде булар турында. Шулай бит кем булган ул, кайда? Ул хәтлек мәгълүмат юк. Бурынгы әдәбиятларның традициясе буларак автор үзе турында мәгълүматны бик тамчылап кына бирә әсәрдә. Яисә ул үзенең исемен күрсәтә, кайдан икәнлеген күрсәтергә мөмкин. Ансында тәхәллүсендә алганда гына. Хәзерге менә шушындай бу җыентык инде безнең хәзерге китапларда исә иң зур итеп башта авторның исеме тора. Шулай бит китапның эчтәлегенә караганда башта авторның исеме тора. Бу җыентык булганга күрә генә юк. Элек андый традиция булмаган. Кайбер хезмәтләрнең авторының кем икәнлеген дә без белмибез, кем тарафыннан язылганын да белмибез. Һәм ул гомумән этика кагыйдәләренә сыймаган авторны менә мин яздым дип күрсәтү. Кулгали дә үзе турында бик аз информация бирә. Ни өчен кул дигән сүз? Монда инде шунда актуаллашлар бит, ни өчен кул, раб дигән мәгънәдә. Һәм моны инде Аллаһ кулы дип әйтәләр. Нурмөхәммәд абый Хисамов, әлеге әсәрне тикшерүче кеше, Аллаһ кулы булган дип күрсәтәләр. Аның затлы нәселдән булуына ишарәне ясыйлар. Ни өчен? Чөнки бурынгы традиция буенча, иске төрки җырлардагы традицияләр буенча әдәби тел ул һәр вакытта да элита теле. Аны менә унтырга ярамый. Совет чорында гына ул бераз гына үзгәрде, үзенең функциясын, үзенең адресатын югалтты. Безнең аңа кадәр революцияга кадәр 20нче гасырда, 19нчы гасыр ахырында булган әдәби телне кулланган кешеләребез, алар элита кешеләре. Элита дигәнне кемне күз алдында тотабыз? Зыялылар һәм монда аерым басым ясап әйтәсем килә инде, бай зыялылар. Ни өчен байлыкны күрсәтәм мин? Чөнки белем алу процессы ярлы кешенең мөмкинлеге булмаган. Ул чит илгә китеп каядыр, анда әйтик, араб илләренә китеп мәдрәсәләрдә, көчле мәдрәсәләрдә белем алу мөмкинлеге юк аның. Шуңа күрә әдәби телнең иясе, хуҗасы ул элита вәкиле. Әгәр Кулгали шушы әсәрне язган икән, әдәби телдә язган икән, ул һичшиксез ханга якын булган кешеләрнең берсе, һичшиксез ул элита кешесе булган. Шуңа күрә аны инде менә шушы югары даирәдән булган кеше дип күрсәтәләр. Һәм монгол яулары башлангыч, аның тарихына карата шулай уйлап чыгарулар да бар, фантазия да бар. Башка без бер мәгълүмат та бирмибез. Таҗетдин Ялчыгылның әсәрендәге мәгълүматлар бар, ләкин аларны инде бер кадәр ышанычлы түгел, дәлилле түгел дип карыйлар. Анда нәрсә язылган? Менә ул монгол яулары вакытында сугышта нәкъ шулай сугышкан, көрәшкән һәм соңыннан шәһәр инде бирелгәннән соң ул качып өлгергән, Зәй тамагына барып урнашкан, шунда үзенең кабиләсен төзегән һәм шунда 96-90 яшендә вафат булган дигән информация бар. Ләкин никадәр дәрәҗәдә ул дөреслеккә туры килә, чөнки Таҗетдин Ялчыгыл үзен аның онугы дип күрсәтә. Фантазия юк микән дип әйтәләр тарихчылар. Һәм менә шушындай рәвештә ул безнең каршыда гәүдәләнде инде. Болгарда да бар, монда да бар. Менә безнең парк тысячелетияны беләбез инде. Әгәр күргәнегез булмаса, барып карарга була. Кулгалинең һәйкәле шунда басып тора. Һәм без аның кулъязмалары, китапларының таралышы турында тагын нәрсә белергә тиешбез. Иң бурынгы кулъязма дип Дрезден нускасы санала, бу 18нче гасыр ахырында гына. 18нче гасыр ахыры. Шуңа күрә Кыйса Юсуф үзенең язылу датасы итеп 1212 һәм кулъязмаларда тагын булган бер датаны минем күрсәтәсем килә. 1212 ел һәм 1233 ел. Ягъни монгол яуларына кадәр Болгар шәһәре 1236 елда яулап алына. Менә бу аралыкта, ягъни монгол яуларына кадәр язылган булгандыр дип исәпләнелә. Чөнки әлеге кулъязмаларда ике дата күренеп китә, чагылып китә.
Кайсысы дөрес? Галимнәр булай дип әйтәләр. Бәлки ул менә хан сараена беренче тапкыр, беренче вариантта тәкъдим иткән дә кулъязмаларын. Аннан соң инде җыеп ниндидер фикерләрне ишеткәч, нәрсәләрнедер үзгәртү ихтыяҗы килеп тугач, нәрсәдер бәлки үзенә охшамагандыр, киридән яңадан күчереп язган 33-нчы елларда. Һәм шуңа күрә кулъязмаларда икесе дә кабатлана. Һәм бу әсәр таралганга күрә кулъязмаларда беренче варианты да таралган, икенчесе дә таралган. Шуңа күрә төрлелек булырга мөмкин дип күрсәтәләр. Бүгенге көндә әле менә бу беләбез инде, монда менә шушындай җыентык чыккан иде безнең. Бу Кол Галинең тууына 800 ел тууга багышланган 1987 елда һәм аның Кыйса Юсуф әсәренең язылуына 750 ел тууына багышлап чыгарылган җыентык рус телендә чыкты ул безнең. Һәм анда менә язылган Нурмөхәммәт абый Хисамов, бу әсәрне тикшерүче, әдәби яктан тикшерүчеләрнең берсе, ул аны анда ул 154 кулъязма белән эшләгән күрсәтә. Бүгенге көндә, хәзерге көндә 2014 елда Рамил Исламов дигән галим, Иалида эшләүче кулъязмалар белән эшләүче, әйтәм бит, сирәк галимнәрнең берсе, бүгенге көндә инде ул 333 нөсхәсе бар дип күрсәтә. 333. Бу басма китап булмаган очракта кулдан күчереп яза торган вакыт турында сүз бара. Мондый сандагы кулъязмалар юк дәрәҗәсендә. Юк. Чөнки кайсы гына гасырны алып карасак та, кулъязмалар күп дигәндә 10-15 булырга мөмкин. Әле күпчелек кулъязмалар безнең берәр-икешәр нөсхәдә генә йөриләр. Ә монда бу минем аңлавымча инде Рамил Исламов тулы кулъязмалар турында сөйли, фрагментлар турында гына түгел, 333 кулъязма. Бу әлеге әсәрнең татар халкы өчен, башкорт халкы өчен никадәр дәрәҗәдә, мөгайлар өчен никадәр дәрәҗәдә кыйммәтле, кадерле, йөрәк түрендә булуын күрсәтә. Искиткеч менә бу таралыш. Һәм сакланып калганнар, әлбәттә, кайбер очракта кулъязмалар читкә чыгарылганнар, шуңа күрә без Дрезден нөсхәсе дип әйтәбез. Алар сатылалар, беләбез инде бурынгы кулъязмаларның, аларның аерым бәясе бар үзенең. Алар кара базарда, чорный рынок дип әйтәләр. Хәзерге көндә дә хәтта сатылырга мөмкиннәр, ниндидер шәхси коллекционерларның коллекцияларында, җыйналма туплауларында сакланырга мөмкин. Менә бу сезнең алда булган кулъязма, бу 1839 елда чыккан, басылган 30 Имәни тарафыннан редакцияләнгән беренче тапкыр басылган басма нөсхәсе. Беренче тапкыр Казан типографиясендә басыла ул. 30 Имәни 1824 елда, 1824 елда тәнкыйди текстны әзерли. Ничә кулъязма белән эшләүе билгесез. Нәрсә ул тәнкыйди текст? Менә шушындай әйтик кулъязмалар, алар берничә күпләп. Мәсәлән, мин Җават Алмазның 17 кулъязма белән эшләгәнлеген беләм. Берничә кулъязмалар һәм шулардагы бер юлны һәрберсеннән дә карап чыга да, һәм шуның уртача барысында да ешрак кабатланган оптималь вариантын бер урынга язып куя. Аннан соң икенче юл, өченче юл, монда юллап эш иткәндә. Әгәр инде тагын да ничкәрәк эш булса, һәрбер аерым сүзне шулай тикшереп чыгалар. Бик авыр эш, искиткеч авыр эш. Һәм менә 30 Имәни шуны башкарып чыккан һәм кыскарткан, ни гаҗәеп кыскарткан. Аннан соң аны 25 елда улы Казанга илтеп бирә дә һәм басыла. Безнең сүз уңаенда гына әйтеп китәм, 25 елда. Аннан соң күпме еллар менә басылмыйча да ята бит әле ул. Һәм нәрсә? Кыскарту моменты. Нәрсәне кыскарткан? 30 Имәни турында беләбезме әле без? Кем икәнен? 30 Имәни үзе дин кешесе, шулай бит. Ул гарәп телендә, фарсы телендә күпме әсәрләр язган, поэмалар, проза әсәрләре язган кеше, һәм ул күбрәк менә кабатланган урыннарны һәм дини рәвештә кирәкмәгән дип тапкан, кабатланып килгән урыннарны кыскарткан. Соңыннан менә карап чыккач, чынлап та шулай икәнлеге күзәтелә.
Ягъни бер фикер күп тапкырлар кабатлана башласа, менә мин дә кайчакта кабатлыйм әле. Кабатлана башласа, туйдыра ул, укучыга туйдыра. Ул тизимән шуны оста рәвештә тотып алган да һәм кыскарткан да аткан. Безгә әлбәттә инде һичшиксез тикшерүчеләргә аның һәрберсе кыйммәтле. Кыскартканы да, кыскартмаганы да, кыскартканнары бигрәк тә кыйммәтле әле, чөнки аннан соң алар кайсы кулъязмаларда кабатлаганын карарга, күрергә була. Менә шушындай критик текстны, тәнкыйди текстны төзегән кеше. Бусы кулъязма 19 гасыр ахырында күчерелгән кулъязма. Суык су кулъязмасы, ялгышмасам суык суныкы бугай. Юк, суык суныкы түгел, Мәңгәр, Улы Мәңгәр кулъязмасы. Монда зур авылларның берсе бит инде шунда табылган. Кулъязма микән? Хәзер менә төгәл генә үзем дә әйтә алмыйм инде, чөнки моны карап килмәгән идем. Мин үзем күбрәк тулы кулъязмалар белән эш иткән идем, 3 кулъязма, Сарабикул, Мәңгәр һәм суык су кулъязмалары белән. Ярар, менә бусы Җавад Алмаз 20 гасыр уртасында, 60 елларда Җавад Алмаз тарафыннан әзерләнгән критик текст. Менә карыйбыз, монда нәрсәгә игътибар итәбез? Барып күрсәтә алмыйм инде. Башта ул үзе кирәкле дип тапкан текст бара, аска исә һәрберсе соннар ярдәмендә менә бу сүз шулай кулланылган. Менә бу икенче сүз шулай кулланылган, теге кулъязмада булай, бусында булай дип аңлатып чыга. Кайбер битләрендә аның хәтта менә бу төп текст, тәнкыйди текст, кичкенә генә абзац булып бара, калганнары, теге калган өлеше, ул инде аңлатмалар өлеше китә. Шул хәтлек зур эш башкарылган шушы Җавад Алмазның. Мин үзем 98 елда әлеге тәнкыйди текст белән эшләгәндә Милли китапханә архивында саклана иде ул. Милли китапханә хезмәткәрләре миңа мондыйрак фикер әйттеләр инде. Менә сез галимнәр киләсез дә күчерәсез дә китәсез, Җавад Алмазның шул кадәр зур эшен бастырып чыгармыйсыз дип әйткәннәр иде. Чынлап та бик күп кешеләр куллана әлеге кулъязмадан, ләкин бүгенге көнгә кадәр әлеге кулъязма басылмаган, бастырылмаган Җавад Алмазныкы. Бу эш башланды. Хәзер ияли тарафынан Институт языка, литературы, искусства бит инде тәхси, татарча әйткәндә, һәм алар менә киләсе елда Алла теләсә инде шушы тәнкыйди текстны да эшләп чыгарлар дигән өметтә калабыз инде һәрхәлдә. Кирәкле әйбер. Ни өчен басылмаган? Җавад Алмазның үзенең шәхсе белән бәйле. Чөнки ул инде эштән чыгарылган, аның турында начар фикерләр әйтелә башлаган, ялган ягылганмы, анда мин аларын белмим, ләкин университеттан ул киткән һәм фән дөньясыннан да киткән. Шуннан соң тәнкыйди текстны ул кириллицага аударылган вариантын бирә кириллицага. Монда чагыштырып чыккач инде бераз гына аның шулай ук ялгыш моментлары бар, алары турында әйтмим. Һәм ниһаят Кыса Юсуфның үзе. Кыса Юсуф әсәре бик аз вакыт калдырдым ахырсы инде, сөйләр әйбер күп, ләкин сез иштәлеген беләсез инде, шулай бит. Мин Кыса Юсуф әсәрен үзем бик каты яратам. Мин бу әсәргә гашыйк кеше. Ул искиткеч, андагы образлар дисеңме, андагы сурәт дисеңме, андагы кешенең эчке психологик рәвешен тасвирлау дисеңме, шул кадәр осталык белән бирелгән ки, менә шаклар катасың, шын мәгънәсендә бик оста язылган. Урта гасырларда Алтын Урда чорында язылган әсәрләрдә шулай оста язылганнар, матур язылганнар, искиткеч. Ләкин мондый осталыкка җитешми барыбыр да. Шуңа күрә дә ул халыкка якын булгандыр. Теле нәрсәдә? Беренчедән сорау туа, кайда язылган? Шулай бит, кайда? Кыса Юсуф әсәренең үзендә бу турыда бер генә информация да юк. Һәм шулай итеп теленнән чыгып, телдә булган фактлардан чыгып кына 3 версияны әйтәләр. Ул Идел буенда язылган, нәкъ менә шушы Болгар дәүләтендә монгол ханнарына кадәр булгач, ул Урта Азияда язылган, яисә Кече Азияда язылган дигән фикер. Җавад Алмаз һәм безнең галимнәр инде аңлашыла ки, бу Идел буенда язылган дип әйтәләр. Мәсәлән, әйтик, Броккельман дигән галим, ул аны Урта Азияда язылган булырга тиеш дип әйтә. Ни өчен? Чөнки телендә бик күп угыз элементлары, угыз дигәндә төрек телен күз алдына китерсәк инде аңлау өчен генә.
Хәзерге түрек телен күз алдына китерсәк, менә шул элементлар күп кабатлана анда. Ләкин статистикасын алган кеше юк. Түрек угыз элементлары белән бер үк рәттән кыпчак элементлары да кабатлана. Нәрсәдә чагыла? Мәсәлән, юнәлеш килеше. Юнәлеш килеше угыз телендә, түрек телендә кушымчасы а. Мәсәлән, мин әйтә алам. Мәсәлән, әйтик, китап дигән сүзне китаба, китапка дип түгел кыпчак телендәгечә, китаба дип әйтәм. Кыйса Юсуф әсәрендә икесе дә кулланыла. Әлбәттә, булай чагыштырмаша теге санап чыкканда түгел, чагыштырмаша төсмерләү юлы белән генә, сиземләү юлы белән угыз элементларының күбрәк икәнлеген күрәбез, чынлап та. Мондый элементлар иялек килешендә, исемнәрдә буларга кирип китмим инде, булар саф лингвистик әйберләр. Шагыла кайбер фигыль формаларында, мәсәлән, ысар, исәр кушымчасы, бару сарым, күрү сәрим формалары, барырмын, килермен, угыз формасы дип каралырга мөмкин. Яисә, әйтик, дашы, дәше, алдашы сән, болдачы сән, алачактыр, булачактыр, ашак, әшәк кушымчасының борынгы формасы. Менә шулар арадаш кулланылалар. Ягъни теле бер генә төрле түгел. Шуңа күрә әлеге әсәрнең телен тикшерүче галимнәр, мәсәлән, Әмир Нәҗип, Кыйса Юсуф катнаш телдә язылган дип күрсәтә. Безнең өчен катнаш тел дигән терминны аңлавы кыен. Мәсәлән, ничек инде ярар төрки телләрне катнаштырабыз. Татар теле һәм башкорт теле. Бераз катнаштырабыз да, ниндидер килеп чыга инде ул. Аңлашылмый, шулай бит. Кавмысыз иптәшләр дигән формада килеп чыгарга тиеш. Бер сүзе башкортча, икенчесе татарча килеп чыгарга тиеш. Ләкин чынлап та менә шушындый катнаш тел формасы күрәсең урта гасырларда ул реаль әйбер булган. Һәм чынлап та ул борынгы төрки телдән үк килгән. Әнә безнең әйттек бит рун язулы телләреннән килгән. Идел буенда угыз кабиләләре, ят кабиләләр булмаган. Моны инде тел үзенчәлекләре буенча да безнең Алабугадагы Нигъмәтҗанов бит. Нигъмәтҗанов исемле галимебез тикшерә. Һәм аннан соң хәзерге чуаш телендә гаҗәеп үзенчәлек. Хәзерге чуаш телендә угыз элементлары бик күп. Ягъни, менә угызлар, чуашларны беләбез бит инде, болгарлар тарихы теге сөйләгәндә, менә тарихчылар әйткәндер, икегә аерылып киткәннәр. Чуашлар теге якка чыккан, без монда калганбыз. Аннан соң болгарлар да әле ул юкка чыккан, кыпчаклар килгән, дәште кыпчак һәм башкалар, шундый теорияләр бар безнең. Менә шулар катнашкан һәм Кыйса Юсуф та катнаш телдә язылган. Шуңа күрә теге тарткалаулар мондый бу төрекләрнеке, бу казахларныкы, кыпчакларныкы, бу татарларныкы гына дигән әйберне монда берничек тә куеп булмый инде. Бу безнең әлбәттә уртак әйберебез. Ләкин ул әдәби тел формасы буларак чынлап та монда Идел буенда язылган булырга тиеш. Чөнки Җават Алмаз әйтә, кайбер сүзләр бар. Менә Идел буенда язылган икәнлеген күрсәтә торган әсәрдә кайбер сүзләр бар. Мәсәлән, башак дигән сүз. Башакны аңлыйбыз инде, шулай бит. Бодай башагы мәсәлән үсеп килгәч, чәчәкләрне койгач, башак формалаша. Башка төрки телләрдә булса, угыз телләрендә, башка төрки телләрдә бу сүзнең сөмбел дигән варианты кулланылган күбрәк. Сөмбел бездә инде ул бутон мәгънәсендә чәчәкләргә карата әйтелә торган әйбер. Менә шул. Аннан соң Идел буенда куеп, яшенләп, яңгыр яу күренеше, йылдырым дигән сүзләрнең әйтелеше. Булар барысы да әлбәттә булар бик аз инде, ләкин нәкъ Идел буенда язылганлыгын күрсәтә торган әйберләр. Һәм тагын тәрбия ягыннан, тәрбияви яктан ни өчен бездә таралган соң? Безнең менталитетыбыз, тәрбиябез ислам диненең нәкъ менә шушы формасында таралуы, әлеге тирәлеккә хас. Менә эчтәлеген тикшердек дип әйттек бит инде. Зөләйха образы. Мин бу образга гашыйк. Шын мәгънәсендә каян килгән урта гасырларда мондай образ? Бунтарь бит ул. Ул бит бунтарь. Аңа әйтәләр, син булай эшләмә дип. Ул тота да шулай эшли. Хатын-кыз шулай эшли. Хатын-кыз. Хәтта Кыйса Юсуфның, дөресрәге, Юсуф легендасының Коръәндә башка анда дини китапларда
Зөлейха образы анда бары тик Юсуфны көчәйтү өчен генә бирелә. Юсуфны көчәйтү өчен генә. Ә монда өстәмә образ буларак бирелә. Тарихны хәтерлик, алмыш ханга киләләр илчеләр, янында аның хатыны утырып тора, шулай бит. Хәзерге вакытта көнбатыш диалект вәкилләре хатын-кызга көнбатыш диалектта аеруча таралган инде. Хатын-кызны бераз гына әйтик инде шул бунтарлыгын тыеп торалар. Бунтары ярамый алай дип торалар. Һәм менә безнең вакыт беткәнне күрсәтә торгандыр инде. Һәм менә шушы элементлар, ягъни менталитет буенча безгә туры килүе әсәрнең ул чынлап та безнеке икәнлеген күрсәтә. Таралышы буенча да, күлъязмаларның таралышы буенча да безнеке икәнлеген күрсәтә. Һәм мин әле тагын бер әйбергә игътибарны юнәлтәсем килә. Зөлейханың сөйләме. Менә ул Юсуфны күрде, төшендә күргән бит инде. Ул аңа зарыгып, ашыгып, теге аның белән күрешергә омтыла. Һәм минем кайсыдыр китапларда монда күрсәтергә дип алып та килгән идем. Монда микән ул? Хәзер бер генә минут, минем барыбер да аны әйтәсем килә инде, күрсәтәсем килә сезгә. Зөлейханың менә булай ди. Зөлейханы кисәтәләр, ярамый алай эшләргә, ярамый диләр. Ә ул нәрсә эшли? Зөлейха ул сүзләрне һич аңламас. Юсуфның пәндин дыңламас, рәва күрмәс, яхшы дип тапмас. Аңа лайык кәләши сүз һич сөйләмәс. Аңа лайык булган кәләш сүз дигән, аңа лайык булган сүзләрне һич кенә дә сөйләмәс. Кәнди сүзен мөкәррәм сөйләр инде. Үзенең сүзен һаман да кабатлар инде. Сүзләдүкчә Юсуфы үгә сүзләр. Сүзләгән сөйләгәндә Юсуфны мактап сөйләр, яратып, үз итеп сөйләр. Катланыр, кабатланыр, риза бирмәс, риза булмас, башкаларны тыел инде дигән сүзенә. Висал буйлар, ягъни кавышу үзләр, күрешүне теләр. Ялварыр, тәвазыглык тәмим әйләр. Тәвазыглык инде үрмәләп хәтта янына каршына барга әзер булыр. Җамалин васфын тәмам әйтүр инде. Ягъни аның төс кыяфәтен, аның сыйфатларын, хулкын һаман әйтеп бирер инде. Менә бу Зөлейха образы. Менә бу безнең язма әдәбиятыбызда булган беренче хатын-кыз образы, татарныкы. Хәзер без үзебезне табабызмы Зөлейха образында? Бармы ул, сакланганмы, шулай бит? Менә шушындый сүзләр белән инде мин бүгенге чыгышымны тәмамлыйсым килә. Сөйләр әйберләр әлбәттә бик күп, ләкин безнең вакыт бик кыска. Шуңа күрә сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Мин җавап белгән кадәр җавап бирергә риза. Ошаган, уртаклыгын күрсәтәләр, ошаган. Хәтта кайбер урын текстларының, язмаларының бер ягында менә шушы төрки урыннар, икенче ягында Китай иероглифлары белән язылган язмалар бар. Могут, әлбәттә, мөмкин. Ну, булар инде теге мин бу проблемага эчкәре кергән кеше түгел, теге тарихи планда нәкъ менә. Ләкин миндә мөмкин булган дип саныйм, әлбәттә. Чөнки шундай сүзләр тарихчылар никадәр аны раслыйлардыр инде. Бөек Кытай стенасы кемнәрдән саклану өчен төзелгән? Төрки халыклардан саклану өчен төзелгәнме ул? Кытайлар сакланганмы? Әллә төркиләр Кытайлардан саклану өчен төзелгәнме? Шундай бәхәсләр дә йөри бит инде. Чуваш теленә тәрҗемә ителгәнеме? Уртаклыгымы? Чуваш татарларында бар, ләкин чувашларда юк, ул турыда информация миндә юк. Алай теге юк дип әйтә алмыйм, бердә үземнең очратканым юк һәрхәлдә. Ләкин менә калач диләр чувашлар. Сүз дигән сүз яңа гына укыдым. Шул сүз менә чуваш сүзе ул, Кыса Юсуфта бар ул. Чувашлар белән мәсьәләләр башка халыкларда бармы мәсьәләләр? Әлбәттә. Ләкин менә аны Нурмөхәммәд Хисамов әйтә, татарлар үзләре бит алар шул кадәр таралганнар. Татарлар бит кайда гына юк безнең Төркиягә барасыңмы, Урта Азиягә барасыңмы, Кече Азиягә барасыңмы, Сибиргә барасыңмы, хәтта Калининградка, Европага чыгасыңмы, бүтән җирдә татарлар. Алар шул сәүдәгәр булганга күрә үзләре белән бәлки алып чыкканнардыр.
Әмне нәкъ теге регионнарда таралуы турында мин анысын әйтә алмыйм. Бу ул регионнарда җавап алмас да әйтә аны. Ул регионнардагы табылган кулъязмалар нәкъ менә татарлар алып чыккан кулъязмалар булырга мөмкин дип күрсәтелә. Әлбәттә кулъязмалар таралган. Сез әйттегез, өченче вариант Кече Азиядә чыккан. Әйе. Ни өчен Кече Азиядә? Шундай версия. Тел үзенчәлекләреннән чыгып кына инде. Әйе. Әйе. Тел үзенчәлекләреннән чыгып кына әйтелә. Нәкъ шулай Урта Азиядә, нәкъ шулай тел үзенчәлекләренә шул угыз уйгыр элементлары булганга күрә генә әйтелә. Булай фактик материал менә шунда язылган дигән материал юк. Шулай ук. Әйе. Хәзер алар юк инде. Буларны хәзер кулланылышын мин белмим. Элек тимерчеләр булган, шулай бит, тимерчеләр. Ягъни алар татарга бит корал ясарга да ярамаган. Алар санлы, исәпле генә теге Казаннан, үзәк урыннардан читтә генә булганнар. Һәм алар тимерчеләр һәрбер нигә үзләренең тамгаларын сукканнар. Хәзерге көндә нәсел тамгалары буларак минем менә ишеткәнем бар студентлардан. Әйе, менә безнең нәселнең тамгасы бар, булган әбиләребез, бабайларыбыз сөйли иде дип. Ләкин һәм минем үземнең әбием дә мәсәлән шундай сәнәк формасында ул кул куя белми, укый яза белми, ул инде ятим калып үскән, аның мөмкинлеге булмаган. Һәм үзе дә ул менә шушындай тамга куя иде. Нәрсә ул, ничек ул? Һәм рун язмалары белән чагыштырганда чынлап та менә шушындай тамга бар булган. Бәлки ул шуннан калгандыр. Аның инде мондай варианты турында сүз бара. Бәлки шуннан калгандыр, әйтә алмыйм. Ләкин нәселләрдә менә шундай сакланып калган очраклар бар. Һәм әле мәсәлән татар халкында элегрәк шиккәннәр, шигешләрдә кулланылган, орнаментларда кулланырга мөмкин булган. Орнаментлар безнең мәсәлән мондай итәккә яккага шигү ул бит үзенең мәгънәсенә ия. Мәсәлән җиң эшеннән анда явыз кешеләр кермәсеннәр, якадан кермәсеннәр, күз тимәсен дигән максаттан чыгып шигелгәннәр. Һәм әлбәттә инде аларның үзләренең төрле максаты булган. Менә шунда сакланып калган булырга мөмкин. Никадәр бүгенге татар телендә болгар теленең өлеше бар. Әйе. Никадәр Кыпчак нәтиҗә кодекс Куманикус бар. Шуның өлеше бар. Һәм чуашларның теле никадәр булганлыгына Әйе, монда инде һичшиксез бу турда информацияны сез беләсез дә инде, шулай бит. Бу гомуми информация һәм минем өчен мин ничек уйлыйм дип кенә карарга була. Булгар теленең нинди булуын без белмибез. Ул бит үле телләр санала. Әгәр ул үзенең кулланылышын алга таба дәвам итмәгән икән, нәкъ менә шул формада тел үле санала. Хәзәр теле, булгар теле, ямәкләр, җәмәкләр. Дидемме? Җәмәкләр теле, ямәкләр. Мөслим районында бер авыл бар, сакланып калган Ямәк авылы, Җәмәк авылы. Менә булар телләр булганнар, ләкин алар үле, бүгенге көндә юк бу телләр. Бурынгы телләрнең барысы да диярлек үле, шул формадагылары. Һәм булгар теле турында да информацияны без берәмтекләп җыябыз. Менә мин күрсәтергә генә өлгермәдем. Мин аны язып та калдырган идем. Мәхмүд Кашгари классификацияле дидек. Һәм ул анда классификацияның нигез билгесе итеп Z авазын, D тартыгын дөресрәге. D белән Z арасында тора торган авазны ала. Менә шушындай D авазын. Һәм әйтә, әлеге менә монда укыйбыз. Ягма, Тухси, Кыпчак, Ябагу, Татар, Кай, Шумыл угызлар D урынына Е авазын әйтәләр. Мәсәлән, кадын дигән сүз аларда кайын формасында әйтелә, береза дигән мәгънәдә. Кыпчакларның бер өлеше болгарлар, ямәкләр, суварлар D урынына Z әйтәләр. Ягъни, мәсәлән, азак, аяк дигән сүз. Татар телендә азак дигән сүз дә бар, эшнең азагы мәсәлән. Һәм шул ук вакытта аяк дигән сүз дә бар, кыска и белән әйтелә торган йод беләне дә бар. Икесе дә сакланып калган, ни гаҗәп менә. Ләкин мәгънәләрен үзгәрткәннәр алар. Һәм димәк, әгәр булгар телендә Z авазы булган, хәзерге татар телендә дә ул үзенең вариантын саклап калган. Һәм ул анда күрсәтелә. Менә Китап әдрәк лилисан әтрәк төрки телләренең китабы дигәндә
дигән сүзлектә болгар сүзе итеп 3 сүз китерелгән. Менә 3 сүз. Әгәр уксак инде анда 8 этнос күрсәтелә. Кыпчак, төркмән, төрки, болгар, татар, тыксуба, уйгыр һәм Түркстан дигән. Этнос диеп инде монда бераз гына куштырмаклар өчендә әйтергә мөмкин. Кабиләме ул, анда нәрсә икәнен аңлашылмый. Болгар сүзе дип 3 сүз күрсәтелә. Азак, бу аяк дигән сүз. Изи, ие, хуҗа дигән мәгънәдә. Изи. Кыса Юсуф әсәрендә изи дигән сүз бар. Хуҗам ул Аллаһы Тәгаләм дигән мәгънәдә. Һәм узу дигән сүз. Ую, аягым уюды, кулым уюды, уеп киттем, катык уюды дигән сүз буларак кулланылган. Булгарларда менә безнең з урынында, безнең е урынында, кыска урында з йөргәнлеге инде фактта раслана. Бу кайбер сүзләрдә генә әлбәттә без моны тагын ротацизм күренеше һәм зетацизм күренеше. Бар огурлар, бар огызлар. Бу менә тарихчыларда огур, огуз кабиләләре. Мин бусына мисал итеп кенә китерәм. Р һәм з-ның чиратлашуына бер мисал. Без әйтәбез бозау дибез. Бозау, чуашлар әйтәләр пырау дип. Без әйтәбез йөзек, чуашларда шере дип әйтәләр. Ягъни безнең з урынына анда р кулланыла. Татар телендә икесе дә бар, рысы да бар, зысы да бар. Кигердеме, кигездеме? Марат улына аяк киемен кигездеме, кигердеме? Тагын бер вариант кидерде, кидерде, киерде. Бөтенесе дә бара. Ягъни, менә айрым бер элементлар буларак кына һәрберсе дә сакланып калган бит. Демәк, без буш сүз сөйләмибез дигән сүз. Булгарныкы да татар телендә хәзер сакланып калган, һәм теге кыпчакларныкы да сакланып калган. Кыпчаклар бит монда Дәшти Кыпчакны гомумән Алтын Урда чорындагы Дәшти Кыпчак далаларыннан айрым бер төркемнәрнең килеп утыру турында сүз бара бит инде. Һәм тагын ламбдаизм һәм шитацизм бу лингвистик яктан. Гомерлек бәхәс, студентлар һаман да сорыйлар миннән, апа кайсысы дөрес? Калак белән ашыйбызмы без? Кашык белән ашыйбызмы? Кайсы белән ашыйбыз? Икесе дә кулланыла шулай бит. Нәрсә ул калак, нәрсә ул кашык? Һәм территориаль теге үзенчәлеккә нигезләнеп, алар бер-берсеннән аерылалар. Бал калагы, агач кашык, ипи кашыгы, күәс кашыгы һәм башкалар бар. Ләкин факт ансында түгел. Факт икесенең дә татар телендә сакланып калуы. Вахит абый әйтә, татар теле турында сөйләгәндә, булгарлар алар, татарлар алар булгарлар, яисә чуашлар алар булгарлар дип кенә әйтеп булмый. Яисә татарлар алар кыпчаклар, татарлар алар угызлар дип кенә дә әйтеп булмый. Чөнки катнаш булган. Һәм менә шул катнашлык хәзерге татар телендә дә саклана. Без әйтәбез дөя дибез, без әйтәбез дүрт дибез. Булар д авазлары куллану, яңгырау тартыкларны куллану, ул угыз элементлары, төрек элементы, төрекләр шулай дип әйтәләр. Ләкин шул ук вакытта әйтәбез тәвә дибез. Тәвә кошы. Нәрсә инде ул? Страус. Павлин түгел. Тәвә кошы страус бит. Дөядәй кош дигәнне аңлата. Яисә дүрт, төрт варианты тыга. Үзбәкләрдә, ягъни көньяккарак төшкән сайын, анда инде менә бусы кулланыла. Икесе дә бар. Шуңа күрә чуашларда хәзер чуаш-булгар теориясе турында каян килгән һәм ничек? Катлаулы проблема, һичшиксез монда бер генә төрле хәл итү ягында да түгел. Мин Мәскәүләр әйтәләр, һәм мин бер вакытны әле тагын хәзер сүз уңаенда әйтәм. Мәскәүләр әйтәләр, хәзерге чуашлар, алар булгарларның чын дәвамчылары. Ягъни булгар теориясын без чуашлар белән генә бәйләп карыйбыз. Аңлашыла ки, ни өчен? Чөнки каберташ язмаларында, булгар чорында монда бу территориядә табылган каберташ язмаларында чуаш теленә хас булган элементлар саклана. Мәсәлән, 10 биялем, 15-нче дигән сүз, 5 пәл л кулланып сөйләшү, ул инде чуашныкы дип әйтелә. Менә шул чуаш элементлары күргәнгә күрә каберташларда Мәскәү галимнәре күбрәк чуаш теориясын яклыйлар. Һәм чуашлар үзләре дә алар өчен булгар дигән әйбер зур әйбер, алар горурланып сөйлиләр. Һәм булгар дәүләте тарихын алар чуаш тарихы дип тәкъдим итәләр.
Алар дисклар чыгарганнан мындан бер 20 ел элек инде бездә әле шаккатып теге күбрәк Алтын Урдага бәйле рәвештә генә караганда, алар инде без болгарлар без ул дип дисклар чыгарганнар, альбомнар чыгарганнар иде. Хәтта җырлар, эстрада җырлары, менә шул идеяны яклап эстрада җырлары бара. Нәфис фильм чыгаралар инде. Менә әйтәм, сез әле миннән күбрәк тә беләсез. Әйе, шулай тарткалап, йолкалап бетерәләр инде. Ләкин урта гасырларда менә борынгы төрки тел дидек. Әгәр без борынгы төрки телдәге кыргызлар үзенә алып бетерсәләр, чөнки анда турыдан-туры кыргыз теле үзенчәлекләре бар. Кыпчаклар үзенә алып бетерсәләр, угызлар, төркләр үзенә алып бетерсәләр, безгә нәрсә каласың бу вакытта? Без гомумән бер нәрсәсез калабыз булып чыга. Әйе, Булгардан баш тартабыз, Булгар теориясеннән. Алтын Урдадан баш тартырга мөмкиннәр, баш тартабыз. Тагын Казан ханлыгыннан гына башлап җибәрсәк үзебезнең тарихыбызны. Ни өчен алай? Гомум кабул ителгән бит дөньяда. Ничектер шулай киткән инде, менә никадәр халык бурынгырак, шул хәтле ул көчлерәк. Безнең көчле буласы килә әлбәттә. Менә шундый әйберләр. Мин кистереп кенә әйтергә әйтә алмыйм бүгенге көнгә кадәр. Чөнки чуашларны беләм, чуашлар культурасында беләм, күпмедер дәрәҗәдә инде һәрхәлдә. Һәм үзебезнең культураны да беләм. Һәм тегесен дә читкә тибәрәсе килми, бусын да читкә тибәрәсе килми. Мин ничек уйлыйм, барыбыр да Болгар дәүләтендә җыел, анда кабиләләр сан ягыннан күп булганнар. Хәзерге татар 3 диалектка бүленә дә куя бит инде безнең. Бүләләр инде анда аерым-аерым теге Астрхан татарлары, Новгород татарлары һәм башкалар Сергаш ниләр дип бүләләр. Анда тагын да бүлемләр күбрәк булган. Шуңа күрә ислам динен кабул итү ул нәрсә? Ислам динен кабул итү. Менә бүген хәзер безнең шушы аудиторияга кереп, махсус рәвештә әйдәгез Будда динен кабул итәбез. Иртәгәдән Будда диненә күчәбез дип әйтсәләр, ничә кеше кул күтәреп, ярый кабул итәбез дип әйтә. Әйе, беркем дә юк, шулай бит. Нинди авырлык белән барган процесс бит ул. Без беләбез шукындыру тарихын. Нинди авырлык белән барган процесс. Теге вакытны нишләп шулай ук аңламыйбыз? Ул бит аналогия. Ул бит нәкъ шундый процесс. Менә мин ышана идем, мәсәлән, әйтик, ияләргә, буа иясенә, урман иясенә, абзар иясенә һәм башкалар мәҗүси идем мин. Һәм миңа әйтәләр, иптәшләр, ияләр юк, бер Ходай Тәгалә генә бар. Ничек инде бу алай була? Мин кинәт кенә күңелем белән аны кабул итә алмыйм. Чөнки ул менә килде дә, миңа шундый әйбер әйтә. Мин тиз генә ышана алмыйм. Һәм шуңа күрә менә шундый ул бик авыр процесслар, психологик яктан. Без аны аңлап кына бетермибез хәзер. Һәм шуңа күрә бүленеп чыгып киткәннәр дә бит инде алар. Кайсы кабиләләре бүленеп чыгып киткәннәр, ансын әйтүе кыен. Кайсы кабиләләре калган, шулай ук әйтүе кыен. Чөнки язма истәлекләребез юк. Ярар, яулап алдылар 1236 елда, инде беләбез бит 2 тапкыр килгәннәр, инде монда 3нче тапкыр гына яулап алганнар. Ансына карата да күп теорияләр бар, разведка отрядлары һәм башкалар. Ничек кенә булмасын да, ничек кенә булса да барыбер факт булып кала, 3 тапкыр килгән дигән әйбер бар. Һәм димәк, Болгар шәһәрләрен дә менә мин мәсәлән, мин сезгә әйтәм, иртәгә киләсе дәрескә үй эшен эшләп киләсез. Сез иртәгә үй эшен эшләмичә киләсез. Иртәгә мин тагын әйтәм, берсе көнгә үй эшен эшләп киләсез. Сез тагын эшләмичә киләсез. 3нче тапкыр әйткәндә мин сезгә мөнәсәбәтем нинди? Шулай бит инде, аңлашыла. 2 тапкыр инде кире какканнар, 3нче тапкыр килгәч яулап алганнар да, әлбәттә алар усал, әлбәттә аларның эчке психологик киеренкелеге без сезне юк итәбез дигәннәр. Ә монда тулы бер дәүләт. Һәм юк иткәннәр миңа калса, физик яктан юк иткәннәр. Шуңа күрә теге якка качылып кыта алганнарында тел күпмедер дәрәҗәдә менә шушы бер өлешендә сакланып калган. Ә монда физик яктан теге ат тәгәрмәченнән югары булган балаларга кадәр юк иткәч инде ул нинди телнең саклануы турында сүз бара алсын. Читкә күчеп киткәннәрдә генә күпмедер дәрәҗәдә анда да сан ягыннан аз булса ассимиляция, Карик Сибир халыкларын аз санлылар, бүгенге көндә алар юк. Менә шуңа күрә
физик яктан юк ителү ул халыкның теге геноцидка китерә торган әйбер бит инде, аңлашыла. Шуңа күрә телдә аның белән юкка чыккан бу территорияга килеп утырган халыклар, алар инде башка төрле телдә сөйләшә башлаганнар. Шуңа күрә Алтын Урда дәүләтендә Кыпчак теле ул дәүләт теле буларак күтәрелгән. Әлбәттә, булгар теле функционировать иткән, татарча әйткәндә, функциясы күпмедер вакыт саклангандыр аның, һич шиксез. Без бит белмибез. Ләкин инде элита теле буларак язып калдырылган язуларыбыз безнең юк. Шуңа күрә Каберташ язмалары Алтын Урда чорында, Каберташ язмалары, алар бит Алтын Урда чорына карыйлар, 1300-ның теге ягында чыгып киткәннәр. Анда Каберташ язмаларында бар булгар теле. Элита теле булган, әдәби телдә булгар теле, менә шул теге чуаш теленә охшаган шул вакытларда булгар теле юк. Элита теле үзгәргән. Чөнки элита үзе үзгәргән. Җавап бирә алдым микән? Бу минем 4нче парым инде. Шуңа күрә